Ну, вот, это правильно. Немножко, они доказали. Давай ты сюда зайдешь. Кого? Есть другой? Ну, свой. Я зашла. Да. Зашла. Вот интересно. Смотрите. Давай. Заходит. Ой, это твоя, это. Смотри, свой аккаунт там запишешь. Да. А звук? Раз. Я звук не слышу. Это все длительно? Видите, чтобы... Да. Давай напрямую. Давай. Макаров нет. Если запомнишь. Получается? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Без инде кертеңне башлап җибәрәбез. Халык керә тора. Аларны куша торабыз. Һәм инде мин бүгенге көн программасы белән сезне таныштырып китим. Бүген безнең 4 лекция. Хәзер иртә белән башланып китә безнең Геннадий Михайлович Макаровның лекциясе һәм Ирик Марковскийның. Сәгать 11-дә була Лилия Дусына Сарварованың лекциясе, сәгать 1-дә минем лекциям һәм сәгать 2-дә Эльмира Калимованың лекциясе була. Шуңа күрә менә 4 лекцияга әзерләнеп торыгыз. Һәрбер лекциядан соң без инде сораулар булса чатка яза аласыз. Бу сорауларны укып, аларга җавап бирергә тырышырлар безнең докладчикларыбыз. Һәм инде һәрбер лекция ахырында беткәч инде бер 10-15 минутлык перерыв ясап алырбыз без, чөнки узун вакытыбыз шикле түгел. Шуны исәптә тотыгыз. Ярыймы? Мин инде хәзер бүгенге беренче лекциябызны башлап җибәрергә сүзне бирәсем килә Геннадий Михайлович Макаровка, сәнгать фәннәре кандидаты, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы доценты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Һәм инде аның белән бергә элемтәдә һәм докладын әзерләгән Ирик Марковский, ул мультиинструменталист, перкуссионист һәм инде бәрмә уен коралларында уйнаучы егетебез. Темабыз инде булайрак яңгырый: перкуссия традициясе, Идел буе халыкларының татар төрек җырларын вокал һәм инструменталь уен кораллары белән башкару ысуллары. Хәерле иртәләр тагын бер кат, Геннадий Михайлович, сүз сезгә. Хәерле ирләр, хөрмәтле коллегалар. Бүген безнең лекциябызның темасы бик үзенчәлекле. Моңа кадәрле әле киң җәмәгатьчелеккә билгеле булмаган мәгълүматлар, киң җәмәгатьчелеккә билгеле булмаган уен коралларын бүгенге көндә тергезү турында. Әлбәттә, бу лекция түгәрәк уен фестивале кысасында булу очраклы түгел. Чөнки инде фестивальнең беренче көннәреннән, беренче елларыннан ук без
зур игътибар бирдек. Безнең бүгенге көндә сакланып калган инструменталь традицияләргә һәм дә инде тарихи юлларыбызда югалып калган, әмма аларны һичшиксез бүгенге көнгә гамәлгә кайтару кораллары турында да кайгырттык. Менә исегезгә төшереп китәм. Иң беренче безнең Иске Кулатка авылында булган фестивальдә шулай ук менә мин үзем белән алып килгән тамбур, дәф, думбра кебек уен кораллары, гөсләр уен коралларын алып килгән идем. Һәм дә шулай ук таныштыру лекциясе булган иде. Аннары инде башка фестивальләрдә дә шулай ук бу эш дәвам ителде. Моның нәтиҗәләре дә бар. Күп кенә кызык ансамбльләр барлыкка килде һәм дә алар шушы уен коралларын кулланырга алындылар. Менә, мәсәлән, Ижевский шәһәрендә Асыл Яр ансамбле бар. Алар бүгенге көндә думбра уйный, дәф уйный, борынгы бәйет мөнәҗәтләр көйлиләр. Әлбәттә, алар турында мин әйтеп үттем. Инде оннан да тыш, мин тагын да әйтеп китер идем, безнең тагы да шундый ансамбльләребез бар. Алар да шулай ук борынгы уен коралларын тергезергә тырышалар. Бу юнәлештә шактый кызыклы эш башкаралар. Менә шуларны да атап китәрсе идем. Мәсәлән, ул Муслим районы. Муслим районының музыка мәктәбендә борынгы уен коралларын кулланып, бик зур кирәкле эш алып баралар. Аның бу эшнең башында әле Ринат Гыйлаҗев тора. Аның традицияләре, аның тәҗрибәләрен алар кулландылар. Шулай ук кызык кына менә шул юнәлештә үк эшли торган бер ансамбль бар, ул Азнакай ДКсында. Азнакай районының ул үзенә күрә бер визит карточкасы булды, чөнки алар шулай ук менә минем күз алдымда алар дәф уйныйлар, думбра уйныйлар һәм дә Чатыртау фестивалендә алар шул ук борынгы уен коралларын бик матур итеп пропагандалыйлар. Моннан тыш, безнең шулай ук Арча районында, Мамадышта, Буада, Апаста, Балтачта шулай ук бу юнәлештә кызык эшләр алып баралар. Һәм дә ул эшләрне без һичшиксез хуплыйбыз. Чөнки бүгенге көндә мөмкинлекләр ачылды. Безнең борынгы музыкаль мирасыбызны яңадан кайтару, пропагандалау, бу мөмкинлекләрне әлбәттә без бүгенге менә түгәрәк уенында да шулай ук дәвам итәбез. Мин шулай да бераз тарихка кирип китмәкче булам башта уен кораллары турында. Менә татар тарихы бик бай тарих. Аның сәнгате инде борынгы заманга барып тоташа. Шуңа күрә ул борынгы заман, урта гасырлар һәм дә яңа заман дәверенә бүлеп була аның тарихын. Инде безнең борынгы заман ул беренче чиратта төрки дөнья белән бәйле. Һәм дә моның өчен безнең сәнгатебезнең тарихында фактларда шактый күп, алар бар һәм дә аларны без кулланып, бүгенге көндә дә яңадан сәхнәгә һәм дә үзебезнең мәдәниятебезгә яңадан кертергә тиешлебез. Шулар арасында шул ук кылкубыз, думбра, ятаган, сорнай, менә шундый уен кораллары, алар безнең менә борынгы заманнан килә. Һәм дә төркилек
дөньясы белән турыдан-туры бәйле. Бүгенге көндә ул уен коралларын тергезү, яңадан гамәли музыкабызга кертү ул бер хәл. Әмма әле аны тарихи юлларын ачыклап, яңадан фән аша эшләр әле безнең бик күп. Әмма ләкин ул булган әйбер эзсез югалмый, шуңа күрә әкренләп фән буенча да ул тора-бара исбатланыр һәм дә кулланыр. Тагын безнең бер матур гына бер әйтик катламыбыз бар. Ул исә урта гасырлар белән бәйле. Урта гасыр безнең сәнгатебез шулай ук моңа кадәрле һәрхәлдә советлар заманында ул аңа игътибар бик бирелмәде. Әмма ләкин бирелмәгәнгә карамастан ул булган әйбер, шуңа күрә аны һичшиксез шулай ук ул фән объекты буларак та барыбер кулланылды һәм дә аның турында музыка сөючеләр белә. Урта гасырда татар сәнгате, мин әйттем бит инде, борынгы заманда ул төркилек белән бәйле, төрки дөнья белән. Урта гасырларда ул төрки дөнья гына түгел әле, аны киңрәк алырга кирәк. Ул Урта Азия цивилизациясе белән һәм дә ислам цивилизациясе белән бәйле. Аны айырып булмый. Татар шул әйләнәгә кергән, чөнки мәгълүмат дөньясы шул ук Урта Азия белән бәйле булган. Болгар чорын алыйк, Алтын Урда чорын алыйк, Казан ханлыгы чорын алыйк. Булар барысы да нәкъ менә шул Урта гасыр дәверенә керә. Булар турында әйткәндә мин кайбер тарихи фактларында китермәкче булам сезгә бүген. Мәсәлән, Казан ханы Мөхәммәд Әмин сараенда Урта Азия белән бәйле хан сараендагы ансамбльләр булуы турында. Шул әйтик, Мөхәммәд Әмин хат алышып торган Урта Азияда яшәгән уйгур, үзбәк классигы Алишер Наваи белән дустана мөнәсәбәтләре булган. Һәм дә алар бер-берсенә бүләкләр җибәреп торганнар, элемтәдә булганнар. Менә шул бүләкләр арасында кызык 1503 елны Казанга киләләр, бүләк рәвешендә күренекле Бухарада яшәүче музыкантлар. Шулар арасында Дәрвиш Шади Хабаши дигән кеше була. Алар Казанда киләләр һәм дә Казанның хан сараенда чыгышлар ясыйлар. Ни өчен ул шулай булган? Һәм дә ул татар сәнгатенә аның мөнәсәбәте нинди? Әлбәттә, бу элитар сәнгать. Сука артында сөреп йөргән крестьяннар әлбәттә тамбур дәф уйнамаганнар. Һәм дә Алишер Наваиның шигырьләренә иҗат иткән макам белән көйләп уйнамаганнар. Әлбәттә, бу булган инде безнең элитар сәнгать. Ул шуңа күрә безнең элитар сәнгать катламына керә. Инде әйтергә кирәк, Казан ханлыгы дәвере ул нәкъ менә урта гасырлар сәнгатенең иң югары ноктасы булган. Казан ханлыгы алынгач инде аның урта гасырның соңгы дәвере башлана.
ул вакытта хан сарайлары җимерелә, билгеле, анда инде Казан морзалары, алар хезмәт итәләр Мәскәүгә, һәм дә анда инде Урта Азия белән бәйле музыкаль шигъри традицияләр әкренләп юкка чыга бара. Әмма ләкин ул тулысынча юкка чыкмый. Чөнки шушы ук сәнгать ул дәрвишләр, суфилар арасында киң таралган була. Шуңа күрә суфи дәрвишләр менә шул традицияләрне саклап калучыларның берсе була. Инде бу турыда шулай ук мәгълүматлар шактый күп. Казан ханы булмый инде ярый. Казан дәүләте юкка чыга, әмма ләкин халыкка уку кирәк була. Алар барыбер Урта Азиягә укырга йөриләр. Һәм дә бу инде 19 гасырга хәтле бик көчле булган. Шәкертләр йөргәннәр Бухарага, Самарканд, хәтта тагы да еракрак барып белем алганнар. Алар белем алганнар һәм дә кайтканнар киридән үзләренең туган якларына. Билгеле инде алар әлбәттә анда дин белән генә түгел, андагы сәнгать белән дә танышканнар. Бигрәк тә суфи дәрвишлек сәнгате белән. Чөнки алар анда да шул ук күренекле суфи ишаннарының мөритләре булып йөргәннәр. Ну, шәкерт түгел инде, мөрит дигән сүз. Шәкерт барыбер ул укучы, мөрит ул инде бүгенге көндә әйтсәк, бер зур галимнең аспиранты дип әйтеп була инде. Чөнки ул белемне югарырак дәрәҗәдә алган, әмма ләкин ул барыбер менә шул күренекле бер шәйхнең, ишанның дәвамчысы булган. Менә шуңа күрә инде безнең Идел буенда, Урал төбәкләрендә суфичылык, дәрвишлек бик көчле булган һәм шуңа күрә улар башкарган, уйнаган көйләр, алар барысы да шул үзләренең тамырлары белән Урта Азия белән бәйле булган. Бу табигый булган. Чөнки чынлап та мин бит инде әйттем, безнең мәгълүмат бәйләнешләре, мәдәни бәйләнешләр бик көчле булган. Менә мин күп йөрдем. Инде бүгенге көндә 70 яшькә чыгып йөрим инде менә. Инде ул шактый әйтик зур сан, шуларның бер 40-45 елы мин йөрдем һаманда төрле музыкаль экспедицияләрдә, олуг кешеләр белән очраштым. Әле мин үзем күпкә яшь булсам да, ул вакытта бик олуг кешеләр белән очрашып, зур кызыклы мәгълүмат алырга миңа насыйп булды. Менә шул заманнарда мин әлбәттә ул суфичылык белән бәйле зикр әйтүләр турында да шактый кызыклы мәгълүмат алдым һәм дә аларны магнитофон тасмасына да шулай ук язып алдым. Менә кызык зикрләр турында әйтәм. Ни өчен? Чөнки алар барысы да заманында дәф белән дә уйналган. Ул нәрсә ул дәф? Бүгенге көндә без аны беләбез инде. Дәф ул шул ук бәрмә уен коралы, бер ягыннан тире тартырылган, аны без русча бубен дибез. Менә минем дә монда бар, андый менә уен коралы. Аны бөтен барысы да дәф ди, татар әйтик китапларында кеше дәф ырса һәм тәнбур кидәрсәң сөхбәтен дин дур дип яза Габделҗаббар Кандалый. Кайда яшәгән Габделҗаббар Кандалый? Шул ук Әлмәт, Лениногорский, шул ук
Аксубай, Чирмшан тирәләрендә. Әлбәттә, ул тирәләрдә бу уен коралы һичшиксез киң кулланылган. Менә анда, менә мин Әлмәттә булдым, анда бер олы яшьтә инде аңарга мин килгәндә, аңарга 90 яшь, ул әйтә, бер Мәрьям апа, мин кечкенә чагында иптәшләрем белән мәдрәсәнең тәрәзә төбенә барып идек тә шәкертләр көйләгәнне тыңлый идек. Көн сайын барадыр идек, ул безгә бик кызык иде. Һәм дә шуларны инде соңыннан алар ятлап, өйрәнеп, бүгенге көнгә кадәрле аларны хәтерендә җиткергән һәм дә аңардан язып алырга насыйп булды. Менә мәсәлән, ул шундый бер кызыклы көй белән укыды. Бисмиллахи тәғәлә, Аллаһи рахман рахим, Аллаһ. Саф әйлә гөл калбимне, иман илә Субханаллах. Мөнәввәр әйлә калбимне, иман илә Субханаллах. Бисмиллахи тәғәлә, Аллаһи рахман рахим, Аллаһ. Мөнәввәр әйлә калбимне, ислам илә Субханаллах. Менә шулай итеп, шактый аның тексты узун, әмма ләкин бу көй, бу сүзләр һәм дә бу традиция, менә бүгенге, әйтик, мин аны язып алдым 80-нче еллар башында. Әмма ләкин бу безнең традиция, без моны бер кайда куя алмыйбыз, һәм дә бу безнең бик кыйммәтле истәлек, бик кыйммәтле безнең фактик материал һәм дә әйтик музыкаль ядкәрбез. Мондый мисалларны шактый китереп була. Чөнки заманында дәф дигән уен коралы, ул үзегез беләсез, бәрмә уен коралы, ул ритм тота. Ритм һәм дә метр, ул безнең көйләп уку традицияләренә бик турыдан мөнәсәбәтле уен коралы. Чөнки әгәр дә ритм булмаса, без көйне озын көй белән сырлап, бүдрәләтеп җибәрә башласак, ул инде көйләп уку булмый, инде ул озын көй була. Димәк, китап укыганда, көйләп укыганда, аны әллә кая сузырга ярамый, аны һичшиксез сүзләрен аңлашырлык итеп көйләргә кирәк, аның ритмын югалтмаска кирәк. Шуңа күрә, менә әгәр дә без тыңлыйбыз икән бурынгы көй белән Кыйса Юсуф мәкамнарын, алар бөтенләй башка. Һичшиксез анда авыл көе ярамый. Авыл көе белән аны бүдрәләтеп, милизмнар белән көйләү дөрес түгел. Ни өчен? Чөнки кеше аның сүзенең мәгънәсе югала. Мәгънә бит ул беренче чиратта нәрсә? Нәрсә турында без җырлыйбыз, аның сюжеты бар, аны без югалтырга тиеш түгел. Шуңа күрә менә ул бик мөһим әйбер, аның ритмнарын төгәл итеп үтәр өчен әлбәттә аны да дәф белән дә уйнаганнар. Мәсәлән, мин бер вариант кына китерәм сезгә. Шиксез районда, авылларда бик төрле, бик күп вариантлар белән көйләгәннәр, шул ук Юсуф көйен, Кыйса Юсуф. Менә мин сезгә бер вариантын хәзер көйләп күрсәтергә тырышам. Aziz Yusuf tamamım bir yaşar idi.
мысық көрді, юралышын атасынан сырай емді. Туар құяш туған айхан бір йылдыз, бірді аның түсінде баш иді тіппіз. Bir düşümde şulay kurdum hiçbir şiksiz, ya etkeyim şuna mina yura indi. Mına şulay kırıp kilegenler. Көрәсіз, мұнда енді ол bir tügel etip suzmuşa onu recitatif deyip aytабыз бит инде мына шулай кырып kilegenler. Әгәр дә без аны суза башласак, көйләп укудан К harfi de kalmıyor. Bu bir teftileu gerek değil bunda. Köylep oku gerek. Mene şunday anın talepleri. Her bir janrının elbette özünçelikleri var. Mene şulay yok. Biz eğer de şimdi barlıkta burunguşa köylü durgan beyitler, münecetlerini tınlasa, anda barısında da ritm. Hem de o ritmini hiçliksiz tigel üterge gerek. Eğer de biz o ritmini ütemesek, beyitten, müneçetten bir nerse de kalmıyor. Onları romans kaybırla başlıyor. Şuna göre biz eğer de koşup jirliybiz iken, tarihi rivayet bulsun, ya ise dini bulsun, baribir anda ritm bulurga tiyiş. Hem de her bir ritminin de özünçelikleri var. Çünkü ilk şiiriyet garuz vezini bilen yazılgan. Garuz vezininin her birisinin özünçelikleri var. Etik anda hazaj, ramal, hem de başka alar 18 tür şunday metr ritmler alarını göz allarga gerek, bilirge gerek. Şuna göre şu çaktagına alar indi özünçelikli etip yangırı başlay. Min indi mine sizge alaysa hazır birer şınnakta birer hazır köylep ko'rsatam. Şu ritmler bilen onun özünçeliklerini de anlap bula. Eğer de onun bilen biz köylesek, ol şapta şınapta defnin gerekliği de sizge şunduk açık sezilir. İman Allah'ını bir bilsek, İslam dinin hak bilsek, Peygamberini rast bilsek, Allah bilir ve devam, Allah bilir ve devam. İman Allah'ını bir bilmek, İslam dinini hak bilmek, Peygamberini rast bilmek, Allah bilir ve devam, Allah bilir ve devam, Allah bilir ve devam. Bu burunga ve devam ki elbette anı da şulay yok sizlik tura, görünüp tura, hiç şeksiz bunda bu dev oyun kralı bulurga tiyiş, bulgan, bugünkü günde biz anı yanadan tirgizirge bütün bizning etik o'rin var. Faktik materiallarımız var. Eng muhimi bizning burungi kuylarimiz saqlanib qolgan. Agar da burungi kuylar saqlanib qolmasa, ularni yanadan o'ylab topu belgili mümkün tugul. U endi baribir butunlay yangi asar bo'ladi. Bizning baqirgan kitoblarining, Muhammadiya kitoblarining, şuluk Bedevan kitaplarının türlü variantları, kuyları var. Demek bu
алар безнең өчен менә урта гасыр сәнгатенә үзенә бер күпер булып хезмәт итәләр. Мин уйлыйм, әле безнең кызыктыр сезгә дә дәф кенә түгел, башка уен кораллары турында да бераз мәгълүмат бирсәм. Чөнки башка уен коралларын да безгә күтәрергә кирәк. Моның өчен бу безнең бурычыбыз. Чөнки заманы шундый. Хәзер безгә мөмкинлек бирелде. Шул уен кораллары турында әйтәсем килә. Мәсәлән, думбра турында. Заманында думбра тавышын ишетсәк, кеше әйтәдер, кыргызлар үзләре уйнасын инде, ник кирәк ул безгә дип. Алай түгел икән ул. Без тарихи безнең кулъязмаларны, китапларны ачып карасак, анда думбрачылар турында да, думбралар турында да шактый күп мәгълүмат бар. Һәм дә алар шактый күп язылган. Бүгенге көндә, мәсәлән, бик кызыклы тоела миңа, без мәктәпләрдә дә өйрәнәбез Идегәй дастанын. Аны шигъри итеп сөйлибез. Әмма бит барыбызга да ачык билгеле, Идегәй дастаны гел көйләп укылган, һәм дә көйләп сөйләнелгән. Аны борынгы җырчылар аны шигъри итеп сөйләмәгән. Аны бераз көйләгән, бераз сөйләгән, бераз көйләгән, бераз сөйләгән. Менә шулай. Аның көе нинди булган? Әлбәттә, бу сорауга да җавап бар. Ул шулай ук безнең кадерле мирасыбыз бәйетләргә мөрәҗәгать итү. Бәйет көйләренең шактый күбе ул Идегәй дастанын көйләр эчендә менә дигән туры килә. Менә, мәсәлән, шулай булганы турында шулай да исбатлап була. Чөнки Идегәй дастанын башта безнең күрше тугандаш төрки халыклар ничек итеп көйли? Аларның көйләре нинди ысул белән бирәләр? Менә аларны тыңлап карагач, шулар арасында бәйет көйләү чалымнары да кулакка керә. Шуннан соң без инде уйлыйбыз, бу булай икән. Димәк, чынлап та без бу көйләрне бүгенге көндә шул үзебезнең мирасыбызга таянып, яңадан тергезү мөмкинлекләрен ачырга тиешлебез. Аның вариантлары төрле булырга мөмкин. Менә көйнең һәм дә аны көйләп укуның, сөйләүнең, Идегәй дастанының. Менә шулар вариантларның берсен сезгә хәзер шулай ук укып, көйләп күрсәтмәкче булам. Аны инде мин думбрада көйләп уйнармын. Бурын үткән заманда Болгар белән Сарайда, Җаек белән Иделдә, Алтын Урда, Ак Урда, Данлы Кыпчак җирендә Туктамыш дигән хан булды. Бурын үткән заманда Болгар белән Сарайда, Җаек белән Иделдә, Алтын Урда, Күк Урда, Данлы Кыпчак җирендә Туктамыш дигән хан булды. Ил булганга ил булды, яу булганга яу булды, биләгәнгә бул булды, биләгәнгә яу булды. Сарай дигән каласы, 80 кешеләр арасы.
менә кыска гына иттереп сезгә таныштырдым. Чөнки үзегез беләсез, мондый идегәйләр дастаннарын, башка дастаннарны алар менә элекке заманда көннәр буе, атналар буе көйләгәннәр, сөйләгәннәр. Моны аңлап та була инде. Элек бит электричество булмаган, компьютер булмаган. Кеше кич белән төнлә нишләсен инде. Менә шул идегәй дастаннары турында ул моногасерийный фильм шикелле тыңлап утырганнар. Һәм дә аны ул көйләүләр үзенчәлекле булган. Менә әгәр дә без бу идегәй дастаннарында шулай үзебезчә көйләп яңадан тергезсәк, ул бик зур безнең уңыш булыр иде. Геннадий Михайлович, гафу итәрсез, әз генә сезне бүлдерәм. Эрикка да сүз бирсәк, әйбәт булыр иде әз генә. Мин уйлыйм болай иттереп алайса. Бәлки без вакытны бүлешәк, ну шулай да мин риза, чөнки бер кешене генә тыңлау бик Юк, сезне без күпме тыңласак та риза. Алайса бирик. Яхшы. Хәзер әзрәк анарга сүзне бирик тә, аннары йомгакларбыз, ярыймы? Яхшы. Рәхмәт. Эрик, теперь слово вам. Я, наверное, инде татарча сөйли алмастыр бу егетте, без русча бөтен кеше дә аңлый. Слово вам. Да, здравствуйте. Очень было интересно послушать про то, что рассказывал Геннадий Михайлович, но я, к сожалению, татарский не знаю. И вот хотел бы поддержать в этом же русле разговор, но вот Алмаз мне переводил часть. Вот. И вот как бы я попробую немножко рассказать о барабанах в контексте того, что Геннадий Михайлович рассказал. Вообще, инструмент, который называется DAF, это, по сути, сейчас называют рамочные барабаны. Это вот такой круглый инструмент, на нем натянута кожа и корпус сделан из дерева. Вот это самый древний вид инструментов. Вот, но я так расскажу в контексте вообще нынешнего бытования инструмента, как сейчас на нем играют, что сейчас на нем играют, какие сейчас есть техники исполнительства. С точки зрения истории мне как бы сложно также развернуто рассказать. Вот. Я больше с точки зрения практики. Вот тот инструмент, который называется DAF, сейчас существует в Иране и выглядит вот следующим образом. Это круглый барабан, у которого сзади колечки. Он достаточно большого размера и играют на нем таким образом. Это называется верхней позицией, когда инструмент держится на весу. Я надеюсь, будет хорошо слышно, потому что микрофоны не всегда хорошо улавливают звук этих барабанов. Скажите, пожалуйста, слышно меня? Слышно. Слышно, отлично.
я сейчас сыграл такой традиционный суфийский ритм. Вот. Вообще, вот барабан даф, он сейчас самый популярный инструмент в Иране, и на нем учат играть в музыкальных школах, и на нем в основном играют женщины. И, в принципе, как бы традиционно на нем в Иране всегда играли женщины, вот, в женских кругах. Ну и, видимо, в какой-то момент он как бы стал и инструментом суфийским. Вот, и уже начали играть мужчины. Вот. То есть вот существует такая верхняя позиция. Значит, есть такой инструмент, который уже без колечек. Вот на нем пластик, тоже сделан из дерева. Это турецкий инструмент биндир. Он играется как в верхней позиции, так и в средней позиции. Значит, средняя позиция – это когда инструмент ставится на колено. Вот. Я сейчас немножко покажу, как он звучит в верхней позиции. На нем чуть более тонкая пальцевая игра. Ну, сейчас такие парочку классических турецких ритмов сыграл. Значит, средняя позиция. Это такое относительно недавнее изобретение. Есть такой музыкант, его зовут Глен Белес. Он в 20 веке изобрел технику, она называется lap style. Это сейчас вообще наиболее развитая техника в рамочных барабанах. Значит, она из себя представляет такую сборную солянку из перкуссионных техник, из разных традиций. Что-то взято из индийских барабанов табла, канжира, гатам. Что-то взято из иранского инструмента тамбак. И множество других техник из итальянских рамочных барабанов и так далее. Вот. Значит, что это из себя представляет? Я сейчас сделаю маленькое соло с какими-то вставочками из разных техник. Вот, значит, здесь используется вот из тамбака щелчки. Это когда мы щелкаем всеми пальцами. То есть вот такой щелчок, а мы щелкаем всеми пальцами по очереди. Вот. И получается вот такой. Вот. Это такая достаточно сложная техника, которой нужно не один год учиться.
есть техника рис из иранского тамбака. Это расслабленная кисть, которая делает вот такие движения. Вот. И вообще у всех барабанов есть свой язык. Есть такой более универсальный язык барабанов, который используется широко. Это как английский язык в барабанах. Вот. И я вот с помощью него сейчас скажу, как называются звуки, как выглядят звуки. Есть звук дум. Это удар в середину барабана. Вот в технике lap style он играется большим пальцем или средним пальцем. Или их можно комбинировать. В верхней позиции он играется средним пальцем. Или если играется всей ладонью, если нужен более громкий звук, он играется таким образом. Значит, есть звук тег. Тег – это удар правой рукой, и он ударяется либо указательным пальцем, либо безымянным пальцем. Выглядит таким образом. Вот. И за счет поворота кисти достигается большая скорость игры. Вот. Есть удар К, это удар левой рукой. Играется также указательным или безымянным пальцем. Есть техника с поворотом кисти также. Или можно играть таким образом. Вот. В принципе, вот как бы получается три основных звука. Есть также звук П, это заглушка барабана. Вот, и за счет комбинации вот этих всех звуков вообще достигается как бы разнообразие ритма. Вот, но на самом деле звуков намного больше. У меня есть очень интересный вот инструмент, как раз вот что в нем такого интересного. Он вроде как выглядит так очень по-старому, но у него есть система настройки. Вот здесь такая штука, с помощью нее можно настраивать инструмент. Он накачивается насосом, и можно настраивать его в разные ноты. Но я проверял звук на этом инструменте, вот до того, как мы созвонились в конференции, и, по-моему, микрофон не очень хорошо его улавливает. Вот. Я сейчас могу попробовать чуть-чуть на нем сыграть, потому что на нем намного больше разнообразия звука. Вот. И если сейчас меня не будет слышно, сможете мне сказать, пожалуйста, об этом? Буквально я сейчас 5 секунд поиграю. Если меня не будет слышно, то сообщите мне, пожалуйста. Ага, мне говорят, что меня слышно. Отлично. Тогда я сыграю чуть такое более развернутое соло, чтобы показать вообще все возможности рамочных барабанов.
я хотела напомнить, что у нас время. Я должна вас прервать в первую очередь. Я хочу сначала зачитать вопросы, быстренько, вкратце, если можно на них ответить, и потом я передаю слово Геннадию Михайловичу. Хорошо? Для заключения. Хорошо. Так, вопрос такой. Где вы учились и как пришли к традиционному исполнительству? Это первое. Вкратце, ладно, так, пожалуйста. Ага. Значит, где учился? Я учился у мастеров непосредственно из Турции, Египта, Ирана. Вот мой хороший друг, мастер из Таджикистана, Хайролла Боев, который очень много мне дал. Вот. То есть непосредственно с людьми, которые владеют традициями исполнительства. А что за ритмы? Вот здесь Бунинный ритм нас спрашивают, который вы показывали. Все-таки у нас фестиваль татарского фольклора, это немножко как бы восточная традиция. Хотелось бы больше именно вот по отношению к нашей традиции услышать. Да, на самом деле ритмы все очень пересекаются, и татарские, они пересекаются с иранскими ритмами, пересекаются со среднеазиатскими ритмами. Вот. И давайте я вот покажу ритм традиционный, он как для Средней Азии, как бы классический, так и для татар. И вот заодно покажу инструмент, который мне изготовили совсем недавно. Это крымско-татарский инструмент дайри. Мне его сделали в Таджикистане по музейному экспонату и каким-то немногочисленным записям, которые есть в интернете о инструменте дайри. Вот. На нем техника игры как на дойре. Вот. И выглядит он в целом как дойра, но у него вместо колец сзади, вот Геннадий Михайлович показывал, у него дойра там. Здесь джинглы, парные джинглы, их вот 2 штуки. И вот сыграют такой традиционный ритм на 7. Спасибо Вот. большое. В татарской музыке я его достаточно часто слышал. Спасибо большое. Геннадий Михайлович, sizning комментарийларны ишетәсе килә, менә иреккә карата һәм инде бу инструментларга, ритмнарга карата сезнең фикерегез нинди? Меня слышно, да? Да, я сейчас к Геннадию Михайловичу обращаюсь. Ишетеләме, Геннадий Михайлович? Да, ишетәбез. Әлбәттә, без айрым гына йомылып яшәргә тиеш түгел. Без дөнья күләм рәвештә шушы төрле музыка кораллары белән дә танышырга, белешергә тиешлебез. Эрик билгеле бүгенге заман яшьләр вәкиле. Ул әлбәттә үзе әйтте, ана Мисыр, Иран, Урта Азия традицияләре белән ул таныш. Әмма ләкин бүгенге көндә без әле чынлап та, Лилия, син дөрес әйтәсең, үзебезнең җирле традицияләрне иң беренче чиратта күтәрергә тиешбез. Чөнки башта үз арбабызны көйлибез, сверхзвуковой самолетларны аннары тора-бара әкренләп әле аны да кулланырбыз, аларга да утырырбыз. Миңа калса, бу Эрикның күрсәтүе, төрле техникалар булуы минем өчен үземә дә бик кызыклы булды. Рәхмәт, Эрик. Чыгышың өчен, күрсәтүең өчен, алдагы көндә шулай ук безнең элемтәләр дәвам итсен иде дигән теләктә калам. Рәхмәт, Геннадий Михайлович, менә монда язганнар сезгә бик зур рәхмәт, Геннадий Михайлович дигәннәр. Идегәй дастанын көйләп укыганны белә идек, әмма дә ләкин көен ишеткәнем юк иде. Шушы группага видеозаписен яздырып җибәрә алмассыз микән? Яшьләргә өйрәтер идек диләр. Рәхмәт, мондый
әйтик сорауга чынлап та безнең менә монда сөйләшүләр генә булып калмасын иде, безнең сөйләшүләр әкренләп гамәлгә дә ашсын иде. Ул вакытта бу безнең конференциябызда, фестивалебызда да файдасы зур булыр иде. Мин уйлыйм, бу көйләрне яздырып, бүгенге көндәге безнең менә центр белән эш итеп, аны киң әйтик катлам безнең халык иҗаты кызыксынучылары белән уртаклашырбыз дип уйлыйм. Әгәр дә мөмкин булса, бәлки сез видеосын яздырсагыз, мин WhatsApp группасына җибәрер идем, менә теләүчеләр өйрәнерләр иде. Яхшы, аның бер видео язмасы бар. Ул да булса безнең мәдәният институтының бер төркеме аны башкарган иде. Шактый матур, кызыклы итеп, уңышлы итеп мин аны алайса җибәрермен сезгә, сез инде җибәрерсез кызыксынган кешеләргә. Яхшы, бик зур рәхмәт. Һәм инде менә әйтеп тә китәсем килә минем дә. Менә сез күрсәттегез бер традиция, Эрик икенче традиция турында сөйләде. Һәм инде без монда күбрәк бит инде түгәрәк уен фестивале турында сөйләшәбез, әлбәттә. Һәм инде безнең күп очракта тыңлаучыларыбыз бу фольклор коллективлары җитәкчесе. Һәм инде менә аларга өйрәнер өчен ниндидер остаханәләр, чаралар уздырырга кирәк, чөнки менә булай видеодан карап кына, тыңлап кына, әлбәттә бу уен коралларында уйнап өйрәнеп булмый. Менә мин беләм, Геннадий Михайлович, сез дә безнең белән күп кенә түгәрәк уен фестиваль кысаларында да мастер-класслар оештырдыгыз. Хәзер инде менә әлеге вакытта чыгу мөмкинлегебез юк, ләкин алдагы көннәрдә мин уйлыйм, мондый мөмкинлек булыр һәм инде күп кенә теләүчеләр дә бу уен коралларында уйнарга өйрәнерләр дип ышанып каласым килә. Әлбәттә, менә бу сорауда бик урынлы, чөнки борынгы уен коралларыбыз турында хәзер инде мәгълүмат күп җыелды. Теләк уйнарга теләүчеләр дә шактый күп. Шуңа күрә безнең шул ук Казанда төрле мастер-класс кына түгел, әйтик курслар ачсак та яхшы булыр иде. Анда бер атналыкмы, ике атналыкмы, шул ул вакытта менә безнең җитәкчеләр, фольклор ансамбльләр җитәкчеләре, музыкантлар үзләренә кайтып, инде үзенә күрә бер репертуар белән өйрәтә башларлар иде. Менә мин күреп торам. Күбесе энтузиазм белән дәфләр сатып ала, таба, заказ бирә. Әмма аны ничек уйнарга, татар көен ничек итеп дәф яңгырасын өчен белемнәр юк, энтузиазм белән генә җыра көтеп булмый. Шуңа күрә һичшиксез менә безнең бүгенге сөйләшүнең нәтиҗәсе булырга тиеш. Шулай ук мөрәҗәгать формасында без мөрәҗәгать итәргә тиешлебез безнең мәдәният министры җитәкчелегенә. Менә мондый безнең башлангыч телдә генә түгел, курсларда да дәвам итсен иде. Әлбәттә, бик яхшы тәкъдим. Без моны истә тотырбыз һәм инде алдагы көннәрдә дә оештырырга тырышырбыз, Алла бирсә. Һәм монда тагын сораулар бар, укып кына китим. Как такой инструмент связать гармошкой дигәннәр иде. Менә мәсәлән, интересно, конечно, связь должна быть между инструментом и нашим таким инструментом и нашими инструментами. Менә бу Эрик чыгыш ясаган вакытта килгән сораулар, безнең уен кораллары һәм инде менә чит уен кораллары дип әйтсәк була. Менә бу очракта мин әйтергә тиешлемен. Менә ул татар музыка мирасы, татар милли ашлары белән бик якын тора. Мәсәлән, Гөбәдия белән. Гөбәдиянең нинди генә катламы юк. Куртуда бар, анда балы да бар, анда тагын нинди генә әйтик
катламалары юк. Һәрбер катламы үзенчә тәмле. Әмма барысын да бергә кушсаң, аның тәме бетә. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә гармун ул бер катлам. Гармун белән мөнәҗәт көйли башласаң, әйтерләр, кит кеше көлдермә дип. Ничек инде бәйт мөнәҗәтне баян белән башкарып була? Ул ярамый, кирәк түгел. Шуңа күрә әйтик, думбрада борынгы көйләр әйбәт яңгырый. Әмма аңа тәфтилә уйнап булмый думбрада. Ул ике нәрсә. Шуңа күрә һәрбер әйтик, уен коралының үз репертуары бар. Һәрбер көйнең дә шулай ук үз уен коралы булырга тиеш. Һәм дә анда стиль дигән әйбер бар. Әгәр дә без барысын бергә кушсак, ул бер уртача катлам килеп чыга, ул безгә кирәкме соң андый? Шуңа күрә без һәрбер тәмле әйбернең үз тәмен саклап үстерергә тиешлебез. Һәрбер тәмле әйберне башка әчене төшү белән кушырга ярамаган шикелле, әчесе үзенә бер тәмле, төшүсе үзенә тәмле. Менә шундый фикердә мин. Рәхмәт, Геннадий Михайлович. Монда сезгә дә бик күп кенә рәхмәтләр әйтәләр. Без инде йомгаклыйбыз безнең бу беренче лекциябызны, һәм инде икенче лекция вакыты җитеп килә. Әгәр дә сез теләсәгез калырга мөмкинсез, бу зумда без чыкмыйбыз, бүген көн дәвамында монда аралашабыз. Һәм инде сәгать 1-дә әле минем дә лекциям булачак бәйт мөнәҗәтләрне ничек башкару турында. Әгәр дә сез шунда керсәгез, мин дә бик рәхмәтле булыр идем сезгә. Аралашып алсак анда да, чөнки сез бу өлкәдә специалист, мин инде сезнең белән укыдым, үстем дип әйтәсем килә. Шуңа күрә сезнең дә фикерегез миңа бик кызыклы. Тагын бер кат зур рәхмәтемне җиткерәм Геннадий Михайлович Макаровка бүген безнең белән булганыгыз өчен. Һәм инде бер 5 минутка әйдәгез тәнәфес ясап алабыз, ярыймы? Һәм моннан чыкмаска мөмкин, без аннары дәвам итәбез. Ярыймы? Һәм икенче лекцияне башлап җибәрәбез. Рәхмәт барыгызга да. Хушыгыз тагы очрашуларга кадәр. Әйе, шулай булсын. Рәхмәт. Төндереп торам тавышларны, видеоларны, 5 минуттан монда очрашабыз. Кемнең лекциясе була? Сарварова. Сарварова, я. Сезнең кызык икән, мин кырас узып ятып, мин тыңлыйм. Минем эш бар бит инде. Әйе. Күрәле мине? Мин тыңлап утырам. Ятам. Шәп. Кызык. Ne yaşası yok. Ondan şonlarga tiyir. Mında нәрсәләр Америка ошмыйбыз дибек. Hani булганны өйрәнеп, саклап калырга тырышабыз. Аңа нәрсәләр менә ул ничек булган шулай. Нормально же, нормально. Әйбәт, юк, менә бу нинди кемнәр бу? Кемнәр ул теге? Эрик.
Коллегалар, сиге кличка ясап алабыз. Бөтенегез монда микән? Халык керә башлый, яңадан кемдер монда калды инде әлбәттә. Без дәвам итәбез бүгенге сөйләшүләрне инде Түгәрәк уен фестиваленә багышланган лекциялар безнең инструменталь традициялар турында булды. Хәзер инде сүзне минем бирәсем килә Лилия Илдусовна Сарваровага, сәнгать фәннәре кандидаты, доцент, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы һәм этномузыкология кафедрасы мөдире, татар музыка сәнгате факультеты деканы һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Темасы татар фольклор ансамбльләренең эшчәнлеге, репертуар сайлау һәм эш алымнары. Бу инде безнең бөтен татар фольклоры коллективлары җитәкчеләренә бик тә кирәкле тема булыр дип уйлыйм мин. Илдусовна, хәерле көн, сүз сезгә. Микрофон. Не слышно? Ага, Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар, исәнмесез Лилия Хаматхарисовна. Чакыругыз өчен бик зур рәхмәт. Бөтен фольклор ансамбльләренең җитәкчеләренә бик зур сәлам. Мин бу лекцияны рус телендә алып барырмын. Һәм бу сүзне мин бөтен фольклор ансамбльләренең җитәкчеләренә бик файдалы дип уйлыйм. Итак, коллеги, уважаемые мои коллеги, сегодняшняя наша тема – деятельность фольклорных ансамблей, принципы работы, подбор репертуара. Как уже было сказано, вот я и в чате писала о том, что татарская музыкальная культура – это некий такой большой стилевой комплекс, в котором можно выделить несколько стилевых пластов, множество локальных традиций. Конечно, здесь надо подходить дифференцированно к каждой традиции. Но сегодня я буду говорить скорее об общих принципах работы и вообще о том, что, я думаю, будет полезно каждому, в том числе и руководителям фольклорных ансамблей, прежде всего руководителям фольклорных ансамблей. Надо сказать, что я сама руковожу фольклорным ансамблем вот уже 15 лет. И за этот период я накопила какие-то свои наблюдения. Надо сказать, что все, что я сегодня буду говорить, это апробированные, то есть на опытным путем проверенные явления, опытным путем проверенные тезисы. Но хочу сказать, что, конечно, каждый руководитель фольклорного ансамбля имеет в своем арсенале множество наработок, множество идей, с которыми, конечно, нам надо поделиться. И вообще апеллирую опять-таки к тому, что мы говорили выше. Конечно, нужны семинары, нужно живое общение. Конечно, онлайн это замечательно. Почему замечательно? Потому что мы все из своих городов, из своих деревень, из своих домов можем общаться друг с другом. Это замечательно. Но все же живое общение никто не отменял. Это первое. А второе, конечно, нужно объединяться в том смысле, что не только какие-то разовые мероприятия проводить, да, Лилия Хаматхарисовна, этим ваш центр замечательно совершенно занимается, не только ваш центр, занимается этим консерватория, институт культуры, множество других организаций, это все замечательно. Но мне кажется, очень важно, может быть, на какой-то базе создать некий методический центр. Вот, например, в Казани есть методическое объединение руководителей фольклорных ансамблей, и это объединение объединяет руководителей, и они собираются вместе, решают какие-то задачи, организуют свои собственные мероприятия. И чтобы какие-то методические проблемы решались именно там. Не так, что приехали, услышали, потом уехали к себе и уже остались один на один со своими проблемами, а проблем действительно достаточно много. Вот это как бы мое предложение, я думаю, это нужно сделать, потому что в соседних республиках, не во всех, но есть. Есть в Республике Удмуртия такой опыт, что все фольклорные ансамбли, ну, по крайней мере, детские и подростковые, имеют общий единый центр методический, куда они всегда могут обратиться с любым вопросом по поводу любого конкурса, фестиваля и так далее. И не так, что вот приехали на какой-то фестиваль, там, получили свое место или не получили свое место, услышали там что-то там ай-яй-яй,
это неправильно, а вот это правильно, а так, чтобы это уже было на системной основе, что уже в процессе подготовки к фестивалю или конкурсу все необходимые вопросы можно было задать. Вот таким образом. Я считаю, что это как бы на размышление, Лилия Хамадхарисовна, к вам обращаюсь, да, прежде всего. Вот. И по поводу, собственно, нашей темы. Ну, во-первых, надо разобраться, что такое фольклорный ансамбль, чем его отличие от других жанров, их достаточно много, и вообще, что такое ансамбль, который мы сегодня видим на сцене, который мы сегодня видим на праздниках многочисленных и так далее. Вообще, возникновение фольклорных ансамблей связано прежде всего именно с тем, что появилась сценическая традиция, сценический фольклор. Это неразрывно связано. Сценическая традиция и фольклорный ансамбль. Кроме того, нужно понимать, что есть такое понятие, как этнографический ансамбль. Этнографический ансамбль – это тот ансамбль, в который входят непосредственные носители традиции, села того или иного. Это взрослые исполнители, могут быть и дети, но которые являются непосредственными носителями традиции. Фольклорный ансамбль – это немножко другое. Это тот ансамбль, который настроен на воспроизведение фольклорной традиции, но его участниками являются не собственно носители традиции. А сегодня это очень актуально, поскольку мы знаем, что фольклор медленно, но верно, как бы ни прискорбно, он все-таки уходит из нашего быта, из нашей среды. Знающих традиционные песни, традиционные наигрыши здесь все меньше и меньше. И даже та молодежь, которая сегодня входит в фольклорный ансамбль, они эти песни учат, они их не восприняли от своей мамы или от своей бабушки, они приходят к вам в ансамбль, они их учат. Это и есть фольклорный ансамбль. Кроме того, есть ансамбли народной песни. В чем разница? Вы, наверное, прекрасно это уже знаете, поскольку являетесь многие участниками различного рода фольклорных фестивалей. Фольклорный ансамбль, у него очень серьезные требования к репертуару, к исполнению и так далее. В ансамбле народной песни эти границы более широки. Здесь можно исполнять и авторские песни, здесь можно петь песни фольклорные в какой-то обработке композиторской. Здесь можно включить даже минусовку, что в деятельности фольклорного ансамбля просто недопустимо. Почему же? Потому что к фольклорному ансамблю имеются совершенно четкие требования. Это должен быть местный репертуар, то есть репертуар, который записан так или иначе в селе. С этим сложно. И как бы я тут тоже свои какие-то наработки расскажу, как можно это преодолеть. Второе. Песня должна звучать в том виде, в котором как бы она бытует в селе. Если ее поют сольно, например, баит или мунаджат, значит, она должна звучать сольно. Если она звучит под гармошку, значит, она должна звучать под гармошку. И никаких баянов и никаких как бы минусовок здесь не допускается. Здесь вы тоже мне можете сказать, ну, гармонь сложная. Во-первых, гармонистов мало. Это тоже как бы вопрос большой. И, во-вторых, гармонь всегда, тот, кто имеет дело с гармонией, тот знает, всегда имеет один строй. Ну, в крайнем случае, две тональности можно использовать в квартовом соотношении. Или высоко, или низко. Это мы все знаем прекрасно. Но это тоже можно каким-то образом работать с этим, это можно преодолевать. Баян тоже возможно сейчас уже, поскольку баянистов легче найти, чем гармонистов, но я считаю, что просто недопустимо использование минусовок. Просто недопустимо. Это просто, вот запомните, если вы используете минусовку, значит, вы не фольклорный ансамбль, да, называйте по-другому. Ансамбль народной песни или вокальный ансамбль, тогда можно будет все. Особенно если вокальный ансамбль. Там можно будет и обработки петь, и какие-то эстрадные вещи петь, в эстрадных обработках, тогда можно. Но если вы называетесь фольклорным ансамблем, тогда старайтесь исключать из этого. Кроме того, я хочу сказать, что сегодня в Республике Татарстан, то, что я вижу, наблюдается такой синтетический тип ансамблей, фольклорно-этнографический. Когда в ансамбль входят как носители традиции, да, которые более-менее знают эту традиционную культуру изнутри, они ее, по крайней мере, не из учебников, не из радио выучили, не из сборников, а как бы вот природы им заложит, с молоком матери они впитали. И в этот же ансамбль входят более младшее поколение, которое уже учится у более старшего вот этим песням. Это такой синтетический тип,
который, конечно же, приветствуется, и, по сути, это, судя по нашим полевым экспедициям, практически единственные хранители традиционной культуры в селе. Очень часто приезжаешь в деревню, я очень часто езжу в полевые экспедиции, в экспедиционные поездки, и говорю, вот нам надо записать то-то и то-то. Нам говорят, ну у нас уже поющих просто так нет, но у нас есть фольклорный ансамбль. Вот мы приходим в этому фольклорному ансамблю, и они, помимо того, что поют на сцене, то, что они заранее подготовили, могут исполнить что-то, что бытует в этом селе. Вот этот материал тоже нужно использовать. Далее. Самая главная функция фольклорных и фольклорно-этнографических ансамблей, что в городе, что в селе, это сохранение традиционной культуры. Это как бы миссия, это задача, которая стоит за каждым ансамблем. Помимо этого, это, конечно, и просветительские функции. Все мы знаем, наш ансамбль тоже не исключение, помимо того, что мы должны хранить эти традиции, да, как-то изучать, хранить, передавать дальше, мы очень часто участвуем в концертах, участвуем в различных родах мероприятиях, участвуем в праздниках и так далее. Вот эта многофункциональность фольклорного ансамбля, она и определяет сегодня специфику его работы, и определяет репертуар, и определяет сложности, с которыми сталкивается каждый руководитель ансамбля. Следующее. Значит, специфика ансамбля достаточно ярко выражена в том, что должна быть, на мой взгляд, выражена в том, что должна существовать вариативность состава. Что это означает? Вот если мы берем хор, вот хор там 20 человек сопрано, 20 человек альты, 20 человек там басы, вот они как есть, так и будут петь. Любую песню они будут петь этим составом. Никуда не денешься. Это устойчивый коллектив. В фольклорных ансамблях более вариативный состав возможен. Например, некоторые жанры, как, например, те же, там, ну, очень часто поют и мунаджаты, предположим, и баит, это преимущественно сольная традиция. Или лирические песни мишарские, это тоже преимущественно сольная традиция. То их может петь один человек. Не весь ансамбль, не надо это поручать. Если в традиции эту песню поет один человек, значит и у вас в ансамбле ее должен петь один человек. Ничего страшного в этом не будет. Есть песни, которые звучат небольшими составами. Да? Например, опять-таки те же лирические песни или какие-то игровые песни, ну, условно скажем. А есть песни, которые подразумевают большое общее пение, когда участвует максимальное количество человек. Это, опять-таки, игровые песни, это аулкиллеры, это паскакиллер, то, что подразумевает общее, общинное исполнительство, общинное пение. Вы должны это понимать, что жанр, тот, который вы исполняете, подразумевает и определенный состав участников, определенный тембр этого участника. То есть, если у вас у человека явно выраженная там мелизматика, то прекрасно его можно посадить и на сольное исполнительство, зунки. Почему нет? Пусть эта традиция немножко другая, но это часто требуется. Если у человека ясно выражена дикция, память хорошая и так далее, тонкий, хороший голос, почему его не посадить на исполнение мунаджатов, на сольное исполнение мунаджатов? Хотя коллективное исполнительство мунаджатов тоже исключается и бывает, если это есть традиция. Вот это. То есть вариативность ансамбля должна подразумеваться. Не надо исполнять все подряд большим составом. Это не требуется нисколько. Далее. Репертуар. Ну, перво-наперво я уже сказала. Репертуар, конечно, должен быть местным, полностью отражающий жанровую специфику местной культуры. Вот если вы, предположим, из Дрожжановского района, то вы должны как бы чисто теоретически петь то, что у вас бытует в селе, в Дрожжановском районе. Да? Но, кроме этого, это что касается, вот опять-таки, о стилевых пластах фольклора. Если мы говорим о этническом, то это одно. А если мы говорим об общенациональном, это немножко другое. То есть и фольклорному ансамблю, если он общенациональный, это паскакиллер позднего возникновения. Это, например, такие песни, как «Уракшепхас». В этом ничего такого нет. То есть это общенациональный слой, который возникновение которого связано с 20 веком. И здесь мы можем петь все.
Это то, что есть в сборнике Ключерева, например. Это то, что есть в сборнике Файзи, Джаудата Файзи. Опять-таки об этом я говорю. То есть этнический слой – это одно, а общенациональный слой, то есть слой, который бытует у всех татарских как бы, групп, да, у всех татар расселенных, предположим, и в Республике Татарстан, и за его пределами, это абсолютно совершенно спокойно может исполняться. А вот об этническом слое тут немножко сложнее. Почему? Потому что очень часто сегодня уже ничего не запишешь. Так? Так, вы можете сказать, у нас уже никто ничего не знает. Но можно что-то записать. Например, аул-киллеры где-то все-таки бытуют, где-то это можно зафиксировать, под гармонию, можно. Поэтому наджаты у старшего поколения еще где-то бытуют. Ну, чаще мунаджаты, конечно, баэты сейчас практически мало у кого бытуют. Мунаджаты можно записать, почему нет? Скайкиллер, который бытует только у вас, тоже можно записать. Но при отсутствии вот именно как бы местного материала тоже не надо теряться. Вот мы, например, фольклорный ансамбль Казанской консерватории, у нас нет местного материала. У нас нет местного, мы все из города, я сама из города. Но мы берем какую-то традицию и делаем все, чтобы восстановить эту традицию по существующим источникам. Сборники есть. Вот когда было в июне подключение тоже вот в рамках Сабанту, я говорила об этих источниках, поэтому повторяться не буду, хотя, если захотите, могу сказать какие-то фольклорные сборники, которые нужно знать которые нужно иметь в своей библиотеке, что называется. В любом случае можно обратиться к этим сборникам. Вот. Кроме того, существует метод реконструкции. Метод реконструкции, о котором говорил Геннадий Михайлович. Вот к инструментальным традициям он совершенно, ну, это основной метод. У нас певческие традиции, они в лучшей сохранности, поэтому мы уже прибегаем по мере необходимости к этому методу. Вот. И в данном случае вы можете взять, предположим, у вас сохранился текст какой-то местный. Вот в тетрадках обычно у бабушек есть тексты. Там может быть Оскайкиллер, там какие-то аулкиллеры, еще что-то. Тексты сохранились. Вы можете их найти. И вы знаете, что примерно вот стилистика — это аулки. Вы можете взять сборник какой-нибудь, найти похожий напев по стилю, да, и использовать его в своем творчестве. Почему нет? Если вообще ничего невозможно записать. Этим пользуемся и мы. Поэтому я как бы уже этот метод опробировала, и никуда не деться, поскольку фольклор медленно, но верно уходит как бы вот в небытие. Уже практически мало где что можно записать. Хотя есть традиции, в которых еще фиксируются этнические песни, все это есть. Кроме того, репертуар ансамбля, репертуар ансамбля обязательно должен включать в себя, ну как вам сказать, полный жанровый состав татарского фольклора. Что это означает? Вот, предположим, у мишарей, да, в мишарских селах бытуют календарные песни. Вот бытуют календарные песни, непременно надо включать в свой репертуар эти календарные песни. Это будет ваша как бы визитная карточка. Бытуют у вас свадебные песни, значит, они должны быть представлены в вашем репертуаре. Кроме того, обязательно должны присутствовать лири-эпические песни, это о чем говорил Геннадий Михайлович, и то, что будет говорить Лилия Хамад Харисовна, то есть это баиты, мунаджаты, китабу-кукиляры, то есть чтение на распев книг Бедалам, Бакарган, Исаи Юсуф, это обязательно тоже нужно включать в свой репертуар, обязательно. Второе, лирические песни, разные, и на длинный стих, и на короткий стих. Я считаю, что нужно включать и лазунки. Есть у вас девочка или мальчик, или девушка, которая обладает какой-то мелизматикой, которая обладает какими-то способностями к этому вот исполнительству, да, сольному, обязательно давайте ей. Здесь можно использовать сборники Ключерева. Не бытует. Редко где лазунки в традиционной культуре бытуют. Редко. Преимущественно оренбургские куда вот ближе. Ну хорошо, но можно включить. Почему нет? Это общенациональный слой, и это то, что формирует облик татарского фольклора сегодня. Обязательно включайте. Далее, аул-киллер обязательно. Вот это то местное, на котором можно формировать свой репертуар. Наверняка у вас есть такие. Конечно, вот в своих полевых экспедициях мы такое встречали, что вот приезжаешь в деревню какую-нибудь, говорим, давайте, аулки, какой у вас?
Они нам говорят, ну, аулкин уже на тобес, потому что она молодежи мне нравится, а мы сейчас, нам композитор сочинил другой аулкин. Такое тоже бывает. Но вот лучше вспомнить тот из Кене, да, тот аулкин, который вот был раньше. Это будет, опять-таки, интересно, это будет, как бы сказать, для вас лучше, для вашей традиции лучше. Вы, в конце концов, вспомните, и это будет необычно в рамках как бы какого-то фестиваля, возможно, конкурса. Это второе. Мало того, что вы сохраните традицию, во-вторых, это будет необычно. Дальше. Конечно, большой пласт репертуара дают нам игровые песни. Вообще в фольклорном ансамбле игровые песни, я вот это вижу и по фестивалям, по конкурсам, и вообще вот везде, это, так сказать, основная часть репертуара составлена именно на игровых песнях. Но опять-таки здесь надо поискать, потому что все время петь «Шума урдак шумакас» и еще что-то такое, это уже, знаете, это уже никому не интересно, потому что это уже как у всех. Вот надо поискать, может быть, у вас какие-то игры бытовали, какими-то песнями сопровождаются. Хорошо, сохранился напев. Включите в сборниках, может, что-то интересное есть. Это все-таки общенациональный слой, и это может быть не обязательно в вашем селе бытовать. Вот. Поэтому здесь надо поискать. Постарайтесь искать песни, которые никто до вас не знает. В этом будет ваша миссия, в том, что вы сохраните именно эти песни. И сохранить эту песню уже смысла не имеет, на мой взгляд. Тем более, должно быть, у каждого ансамбля должно быть свое лицо какое-то, да, свой репертуар. Если мы все одно и то же будем петь, смысла никакого это не будет иметь. Поэтому здесь надо поискать. Опять-таки источники. Я могу перечислить, что мы можем использовать. Это, конечно, если мы говорим об этнических пластах фольклора, это сборник Небедянова 70-го, 76-го, 84-го года выпуска. Если что касается общенационального репертуара, это сборник Чучерева Александра Сергеевича, это сборник Джаудата Файзи. Там вот этот поздний слой представлен очень хорошо и совершенно замечательно, разными напевами. 200-300 напевов. Там самых разных. Можно поискать, можно что-то найти. Если это похоже на то, что вы пели на вашем селе аулки, почему это не будет? Потому что... Далее. Значит, на мой взгляд, репертуар фольклорного ансамбля должен быть... Здравствуйте. Чай попили уже, можно домой. С кем-то идет уже? У меня конференция идет по Zoom. Вот Тугарагуен. Сейчас послушаем. Надеюсь, я не включила звук. Нет, благодарю. Я зашла, думаю, Наталья Анатольевна пойдет сегодня домой или остается? Уважаемые слушатели, Бармалета Улавшилар. Вот, то есть репертуар фольклорного ансамбля должен быть не менее 8-9 образцов разных жанров. Все время петь игровые песни тоже неинтересно. Все время петь, предположим, свадебные песни тоже неинтересно. У вас должны быть разные жанры представлены. Тем самым вы, во-первых, покажете татарскую традицию в ее разнообразии, стилевом разнообразии, жанровом разнообразии. И кроме того, вы сможете, на каждое буквально какое-то там мероприятие, мы все знаем, что фольклорный ансамбль, если бы мы занимались чистым сохранением, это было бы одно. Но мы должны с вами обеспечивать еще кучу разных мероприятий. И вот у вас на каждом мероприятии это жанр. Когда я замолчала.
Никто не... Ага. Значит, по поводу инструментального сопровождения. Тут уже было много сказано. Для каждого жанра, для каждого стилевого пласта необходимо свое сопровождение. Если мы говорим об игровых песнях, аулки, это, естественно, гармонь. Это должна быть именно гармонь, не баян. Гармонь, потому что татарская традиция – это именно гармонь. Баян – это немного, это другой инструмент, у него другой звук, и это другой звукоидеал. Конечно, в отсутствие гармониста мы прибегаем к баяну, куда деваться. Но вы должны понимать, что в любом случае вы должны стремиться к гармонии как к некому этническому, национальному звукоидеалу. Дальше, баит и мунаджат, естественно, под гармонию не поются. И я вот тоже задала вопрос по поводу сочетаний ансамблевых, инструментальных. Что возможно, что нельзя. Вот тут я тоже вот согласна, что это зависит от жанра, это зависит от стилевого пласта, которым мы занимаемся. Сейчас, извините. Далее. Отдельный вопрос всегда возникает в связи, связанный с детским репертуаром. Вот я предвосхищаю этот вопрос, и поэтому тут есть, наверное, руководители детских фольклорных коллективов, или у многих фольклорных коллективов есть свои спутники. Все равно с детьми так или иначе приходится заниматься. Здесь могу сказать следующее. Значит, по поводу детского репертуара. Вот есть замечательный совершенно сборник на Фейсенбет, это «Балалар фольклора». Если он у вас есть, замечательно. Если нет, найдите. Это не нотный сборник, это сборник текстов, в котором представлено огромное количество различных текстов. Но если вы изучите этот сборник, вы увидите, что большая часть этого материала представлена не песенными, а именно разговорными жанрами. То есть это считалки, скороговорки, загадки, небольшие заклички календарные, вот они могут быть, да, например, Яу может быть, там еще какие-то весенние заклички бытовали раньше, но и какие-то такмаки, очень несложные, четырехстишные, но развитого детского репертуара, ну, я, по крайней мере, не встречала. Именно тот репертуар, который должен исполняться детьми. И если вам на каком-то фольклорном фестивале говорят, что эта песня, предположим, очень сложна, как бы не соответствует возрасту там, детей, то вы можете совершенно, как вам сказать, совершенно логично ваше предположение. А где же он, этот детский репертуар? Я вам хочу сказать, что детский репертуар очень ограничен, он не песенный. И вы его не найдете. Специальных детских песен для участия в конкурсе в фольклоре нет. Лет до 10, до 11 дети, детский фольклор, это скороговорки, считалки, это небольшие заклички и так далее. А уже в 11-12 лет, уже когда вот идет уже такой вот переходный возраст, дети постепенно включались во взрослый репертуар. И это логично. Единственное, что за чем следует следить, как бы, да, вам, как руководителям фольклорного ансамбля, и ну, как бы всем, да, нам, это за содержанием поэтических текстов. Просто бывает, что поэтический текст — это какое-то любовное переживание. В таком случае, конечно, лучше не включать этот материал в репертуар детского фольклорного ансамбля. Какие-то уже просто логично предположить, что, например, какие-то взрослые темы можно не включать. А, например, другие какие-то вещи совершенно спокойно. Уже в 12-13 лет дети включались во взрослый репертуар фольклорный. То есть это совершенно нормально и совершенно естественно. Далее. Вопрос этнографического контекста. Каким образом, что такое этнографический контекст? Это то, в чем, как бы, ну, как вы знаете, в традиционной среде песня не существует сама по себе. Особенно это касается свадебных, календарных и так далее, и так далее. Песня существует в каком-то этнографическом контексте. То есть про свадебные песни, ее надо петь как бы вот в свадебном контексте. Хороводная песня, ее надо петь в хороводном контексте. Предположим, игровая песня, значит, нужно какую-то игру на сцене показать. Действительно, это необходимо соблюдать, но соблюдать с определенной
как бы мерой осторожности и с определенной долей вкуса. Потому что очень часто я встречаю случаи, когда, например, подается на вокальный конкурс, на певческий конкурс, какой-то обряд, в рамках которого исполнитель песни, а выключите, пожалуйста, микрофон. Очень сложно говорить. А по факту получается, что мы видим только обряды, без песен. Вот этого делать не нужно. Потому что обряд в его естественности все равно не воспроизведете. Это очень сложная, как вам сказать, задача. А песни в итоге не стоит. Лучше тогда ограничиться только песнями, но тщательно. Выключите, пожалуйста, микрофон. Спасибо. Вот. И вот здесь надо каждый раз смотреть. Очень хорошо на сцене смотрятся игровые песни. Вот это самый такой, на мой взгляд, эффектный жанр, когда вот со сцены можно показать вот песню в ее этнографическом контексте. То есть здесь будет игра, и будет песни, которые постоянно сопровождают, и так далее. Сложнее показать свадьбу. Очень сложно, на мой взгляд, и очень часто видишь, что просто люди придумывают сценарий какой-то, пишут сами от себя. Вот этого делать не нужно. Лучше просто, вот если вы участвуете в каком-то конкурсе или фестивале, на мой взгляд, я могу ошибаться, но на мой взгляд, лучше спеть одну песню или там две песни, чем, опять-таки, демонстрировать сочиненный кем-то свадебный обряд. Вот лучше этого не делать, на мой взгляд. Если мы говорим о певческих традициях, для сохранности певческих традиций, на мой взгляд, как раз-таки работает именно и то, что вы будете петь саму песню, а не то, что вы будете показывать, что вокруг нее творится. Тем более, очень часто это очень сложно показать. Вот как свадьбу, которая длится 3 дня или 2 недели, как ее показать на сцене? Это же тоже большой вопрос. Поэтому, мне кажется, здесь нужно подходить к этому вопросу очень осторожно, и вот ваше чувство вкуса, природное чутье должно здесь сработать, на мой взгляд. И, конечно, самый главный вопрос, который меня волнует, и волнует, наверное, не только меня, это качество исполнения. Конечно, я слышала такое выражение, фольклор стерпит все, но это абсолютно неправильно. Если мы говорим о певческих традициях и о тех традициях, которые мы сами исполняем, то я очень часто бываю в фольклорных экспедициях, и хорошие полевые записи всегда поражают чистотой исполнения. Никакой фальши нет в этом исполнении, никаких каких-то звуков непривычных для нас. Всегда очень чисто, достойно все это звучит. Поэтому, конечно, в фольклорном ансамбле, помимо того, что вы сохраняете традицию, вы учите детей петь. И это очень важно. Петь, по крайней мере, нужно чисто. Я очень много знаю ансамблей, которые поют прекрасно, чисто, профессионально и так далее. Но бывают такие случаи, может быть, и вы слышали такое, что поют, откровенно выходят, просто скандируют песню. Смысла в этом тоже мало. Мы же воспроизводим песню, а песни — это определенное соотношение тонов, это определенная музыка. Это же не только текст, который произносится в определенном темпе или в определенном ритме. Конечно, этому тоже нужно уделять много внимания. Над этим надо работать. Работать надо над звуком. О том, что Геннадий Михайлович уже говорил по отношению к инструментальным традициям, я тоже хочу сказать. Вот боит ему наджаты, Лиля Камадхарис нам скажет, поются одним звуком. Озунки поются другим звуком. Алтлеры поются совершенно иначе. Они поются под гармонией, не поются. Урамкиллеры поются на улице, поются под гармонией, и там совершенно другой звук. Поются иначе игровые песни. Вон там вот приветствует эта скандирующая манера исполнения немножко. Вот там это можно сделать. Но если мы говорим о фольклоре, то важно то, какой жанр вы поете, к какому стилевому пласту он относится и в каком этнографическом контексте он исполняется. Нельзя петь баит или мунаджат тем же звуком, так же громко, как вы, например, поете урамкили и так далее. То есть здесь надо всегда подходить очень дифференцированно.
Татарская традиционная культура – это некий такой, опять-таки процитирую Геннадия Михайловича, это пирог, в котором несколько слоев, да, в котором каждый слой имеет свой вкус, и смешивать их не надо, иначе получится каша-малаша, а не традиционная культура. Пожалуйста, вот мои такие соображения, если у вас... еще хотела сказать, поскольку часто встречается такое, что такой момент. Поют традиционную песню, записанную так, но пытаются сделать ее многоголосной. Вот не нужно этого. Это вообще не то. Вообще для татарской культуры развитое многоголосие вообще не типично. И не нужно делать хоровые обработки. Прекрасно, что вы владеете вот этой фактурой. Но делайте это в другом ансамбле. Делайте это в ансамбле народной песни. Там это вполне допустимо. Но в фольклорном ансамбле никаких обработок, тем более многоголосных, быть не должно. Максимум это гетерофонное разночтение, небольшие отклонения от основной мелодии. Это приветствуется, это хорошо, это замечательно. Но обработки, те, которые можно сделать, предположим, для хора, вот здесь это напрочь не приветствуется. Здесь этого делать не надо, потому что если это слышишь, сразу превращаешь, все это придумали. Вот должно быть, когда вы поете, должно быть ощущение, что ничего не придумано, вы взяли эту песню и поете ее максимально так, как это вот у вас в деревне, предположим, поют. Или это поют в другой какой-то деревне. Но максимально приближено к традиционной культуре. Вот. Вот вкратце то, что я хотела сказать. Если есть вопросы, можно задать в чате или можно задать в таком, в рабочем режиме. Лилия Мухаммад Харисовна. Спасибо большое, Лилия Ильдусовна. Очень интересный был доклад, на самом деле полезный. Я немножко зачитаю вопросы, да, которые были в чате. Вы параллельно, по-моему, не отвечали, да? Нет, я ничего не ответила. Одну часть только пропустила. Вот тогда начну с этого. У нас в татарских деревнях встречаются песни, которые поют на известный мотив, но слова местные. Можно ли использовать их? Рахмат. Теоретически можно, только уж смотрите, чтобы это не совсем замыленные были песни, чтобы уж не совсем, которые вот из любого чайника, что называется, которые звучат. Если просто где-то они звучат еще, пусть поют, это общенациональный репертуар, это можно, это наше сегодняшнее, вот, и от этого никуда не деться. Конечно, можно, я думаю. Но так, чтобы не совсем уж прям известно, чтобы было. Наш коллектив тоже в обрядах исполняет на народной мелодии свои местные слова. Это можно считать фольклорным материалом? Местные слова, конечно, можно. Конечно, это совершенно нормальное явление. Совершенно верно. Ну, тут, конечно, для консультации спрашивают ваш контактный номер. Я не знаю, можно ли его дать, или электронную почту, чтобы вы не совсем мучили наших экспертов. Но, тем не менее, для консультации, наверное, можно обратиться. В личку, если Лилия Мухаммад Харисовна, не обратитесь, пожалуйста. Кроме того, я еще хочу дополнить, уважаемые коллеги, все мои слова были не назидательные. Это то, что вот мной наработано. И если у вас какие-то есть свои наработки, какие-то свои, какие-то мнения, надо делиться нам с этими мнениями. Мне бы было интересно послушать, как работают вот на селе коллектив, потому что очень сложно, я знаю, это очень сложно, и много задач надо выполнять, и обеспечить все мероприятия по кругу, и еще, оказывается, надо сохранять традиционную культуру. В общем, где можно найти этнографические записи татарского фольклора? Лилия Мухаммад Харисовна сама лучше ответит на этот вопрос. Записи есть при желании, их можно найти, потому что есть фонды, есть что-то мы фиксируем, обратиться, если к нам, что-то есть вот в центре татарского фольклора. Не что-то есть, много чего есть, по всем районам многое есть. Вот. Что-то прилагается в качестве приложений вот таких на дисках, опять-таки, которые издаются вот в Казанской консерватории, то, что много дисков издавал центр, вот ваш, да, Лилия Мухаммад Харисовна? Вот, очень большое желание, я вас прекрасно понимаю, это вообще наша большая задача, именно сейчас я не как руководитель фольклорного ансамбля говорю, а как сказать, человек, который занимается научным изучением фольклора,
И большая задача, наверное, и всего научного сообщества, чтобы эти записи стали доступны всем желающим. Потому что такое делается на русском материале, я знаю, в Москве, и нам, конечно, тоже не надо отставать, надо делать. Ну да, по поводу фондов я тоже скажу. Большой фонд именно в нашем центре, это бывший республиканский центр развития традиционной культуры, до этого центр татарского фольклора, и конкретно по татарам собран очень большой экспедиционный материал, которым можно воспользоваться, это все есть в архивах. Для этого вам нужно обратиться в наш центр к специалистам и попросить уже записи. Есть и аудиозаписи, то есть экспедиционные, ими воспользоваться уже и применить их в своем репертуаре. Это первое. Потом второе, есть экспедиционный репертуар и Казанской консерватории, и Института языка, литературы и искусства. У них тоже очень большой репертуар, то есть к ним тоже можно обратиться. Ну и сборники, про которые, Лилия Дусовна, вы тоже сказали, может быть, чуть подробнее о них тоже нужно остановиться. Те сборники, которые выпускает именно кафедра татарской музыки и этномузыкологии по татарам, именно по татарскому фольклору, по региональным группам. Да, у нас налажен выпуск сборников. Первый выпуск — это песни татарской Каргалы, это Оренбургская область. Но там, кстати, материал представлен, который может быть использован многими, потому что там и ознуки есть, там и пасхакиляры есть, и аулкиляры. Вот мы сами оттуда берем материал и сами это исполняем. В принципе, он такой очень, как вам сказать, смачный, такой хороший, его можно брать. Потом есть песни астраханских татар, песни татар-мишарей. Вот последний выпуск, 5-й выпуск мы сделали вместе с Лилией Хамат Харисовной. Песни лямберских татар-мишарей, прекрасная традиция, сохранная очень, и как бы приобрести можно только в консерватории, к сожалению. Если у вас будет какой-то запрос, вы можете со мной связаться, я могу вам выслать. Да, сборники продаются. Чем? В нашем селе была экспедиция во главе с Фаритом Юсуповичем, можно найти эти записи. Так, ну это надо тоже в центр к нам обратиться, в научный отдел, я думаю, потому что экспедиции они курируют. И уже непосредственно через них просить записи. Ну, нам написать вам нужно в данном случае. Есть, вот по сибирским татарам есть сборник. Да, вчера как раз-таки показывал он во время круглого стола свой сборник «Сибирские татары». Ну, к сожалению, есть отдельный диск по сибирской традиции, который кто-то выпустил. Есть отдельный диск по сибирской татарской традиции, совершенно замечательный. Тоже можно им воспользоваться. Тоже ваш центр выпускал, по-моему. То есть надо посмотреть. Но вот эти сборники чем хороши, то есть тут есть и ноты, и тексты с переводами, и есть диск. То есть вы можете послушать и уже выучить по этим образцам, взять в репертуар ту или иную традицию. Естественно, если вы относитесь к традиции астраханских татар, то вам не нужно петь традицию там мишарей или, я не знаю, кряшен каких-то, да. То есть вам нужно брать свою местную традицию, об этом тоже не нужно забывать. И вот еще кое-что я хотела сказать по поводу репертуара. Может быть, я и на своей лекции это скажу. Много поступило заявок конкретно на фестиваль, и участники немножко, многие, наверное, недопоняли, куда присылают, на какой фестиваль, да, свои заявки. Те, кто у нас постоянно участвует, они знают, что это фестиваль аутентичного татарского фольклора. То есть здесь больше используется местный фольклор, то есть фольклор вашего региона, песни, танцы, обряды. Некоторые прислали под минусовки, что вообще недопустимо в нашем фестивале. Это первый, об этом тоже Лилия Дусовна сказала. Минусовки, никакие фонограммы вообще не допускаются, только живое исполнение. Ну и во-вторых, это репертуар, это просто больная тема. Те, кто, опять-таки, я повторюсь, участвуют у нас постоянно, они знают и используют именно тот репертуар, который у них в регионе бытует. А те, кто не знает, прислали нам какие-то современные песни, популярные песни. То есть это в данном фестивале не прокатывает. Немножко читайте, пожалуйста, куда вы отправляете заявки. Потом не обижайтесь, что ваши заявки не принимают, и вы немножко не в формате. Ладно? Про это тоже нужно помнить. Так, по казанским татарам спрашивают, существует ли? Татарские Каргалы, вот это как раз-таки казанские татары. Это одна из локальных групп,
очень материал там, я вам могу сказать, там, конечно, диска, к сожалению, нет, но сами ноты есть, и как бы вот прямо материал очень хороший, и можно использовать его в своем репертуаре. Действительно, практически любую песню можно взять. Там и поэты Мунаджата есть, там есть Зункилер, там есть лирика такая, в общем, разная совершенно. В общем, можно использовать, если хотите. Правда, я не знаю, у нас остался вообще нет, но, тем не менее, можно его использовать прекрасно. Есть, опять-таки, в нашей консерватории были изданы по Мамадышской, по татарам, которые живут в Мамадышском районе, отдельный сборник. Есть по Нурлатским, есть, по-моему, по Агрызским. Небольшие сборнички делали, и все это, единственное, без дисков. У нас в консерватории, к сожалению, нет возможности таких в производственных масштабах издавать диски, но это большая задача, которую, опять-таки, мы будем делать. Ну и в дальнейшем, как бы, тоже, чтобы эти сборники как-то были доступны, не только как покупать, да, но это тоже большая работа, естественно, чтобы эти сборники были в сети, и любой желающий мог бы им воспользоваться и аудиозаписями, и нотами, соответственно. Вот я еще, Мария Борисовна, немножко добавить, да, все-таки нужно какое-то объединение, именно такое, чтобы не в рамках вот только вот таких онлайн-подключений какое-то общение было, да, действительно, материал нужен, это мы прекрасно знаем, даже я, который как бы да, просто вот в центре вот этих всех экспедиционных, то я тоже страдаю иногда от отсутствия такого материала, который бы подошел для исполнения в фольклорном ансамбле. Мне кажется, тут нужно все-таки какой-то, во-первых, сделать базу, и нотографическую, и аудиобазу, это первое. А во-вторых, конечно, сделать какой-то метод объединения именно руководителей фольклорных ансамблей. Пусть не надо встречаться там ежемесячно, это совершенно не нужно, но, по крайней мере, задать вопрос, сказать, вот, найдите мне, пожалуйста, вот это вот, где я это могу поискать хотя бы, вот такое на системной основе, вот это нужно. Вот. Это зрение. Согласна, придерживаюсь, и как-то будем решать этот вопрос, потому что на самом деле очень такой нужная проблема, которую нужно постоянно решать и где-то брать материал. То есть я все записываю, буду озвучивать руководству в дальнейшем, чтобы в дальнейшем можно было искать какие-то пути решения. Коллеги, есть ли какие-то еще вопросы? Мы будем завершать тихонечко. У нас время уже заканчивается. Если нет вопросов, я хочу поблагодарить Лилию Ильдусовну Сарварову за интересный доклад, за ваши комментарии, за ваши советы. И напомню, да, то, что Лилия Ильдусовна тоже у нас является членом жюри многих конкурсов, то есть она и непосредственно сотрудничает и с фольклорными коллективами, и в жюри оценивает, то есть многих из вас знает, поэтому если у вас какие-то будут вопросы, то обращайтесь и к нам, и к Лилии Ильдусовне, будем стараться вам помогать, как можем. Рахмат Бигзур сізге. Зигизгай Бигзур Ахмед. Еще раз спасибо большое. Коллеги, мы сейчас с вами прерываемся. У нас в час следующая лекция, поэтому вы можете остаться здесь, можете выйти, по этой же ссылке можно будет дальше пройти, ладно? Всем спасибо большое, до встречи. Рахмет.
Билерде. Хәерле көн.
коллегалар, тагын бер кат барыгызны да сәламлыйм. Кемнәр инде кабат керәләр, сезне подключать итә барырлар. Мин инде башлыйм әкертен генә, чөнки безнең вакытыбыз регламентны сакласак әйбәтрәк булыр иде. Инде таныштырып китим, мин бүген модераторда, докладчикта үзем белән үземне таныштырыйм, чөнки программада бәлки укыгансыздыр, бәлки укымагансыздыр. Мин Җиһаншина Лилия Хаматхарис кызы булам, сәнгать фәннәре кандидаты, Татар мәдәни ресурс үзәгенең халык иҗатын үстерү бүлеге мөдир урынбасары һәм Закария Фол Group төркеменең җитәкчесе. Бүген инде без сезнең белән бәйтләр, мөнәҗәтләр турында сөйләшербез һәм темам булайрак яңгырый татар фольклорында лира-эпик жанрлар һәм башкару алымнары. Беренчедән инде әйтеп китәсем килә, менә лира-эпик жанрлар дигәндә, монда инде без нәрсәләрне кертәбез, нинди жанрларны. Бу инде безнең беренче очракта бәйтләр, мөнәҗәтләр, касыйдәләр, менә кыса Юсуфлар бар. Бөтенесе дә килеп уку сәнгатенә керә торган жанрлар татар фольклорындагы. Мин инде күбрәк тукталасым килә бүгенге сөйләшүебездә мөнәҗәтләрдә, ләкин бәйтләр турында да кыскача гына әйтеп алырмын. Сорауларыгыз булса, мин сөйләгән вакытта алдан ук яза барсагыз да ярый чатка, ахырдан без монарга вакыт калдырып сөйләшеп алырбыз, җавап бирергә тырышырмын. Һәм инде менә мөнәҗәтләргә күчәбез. Мөнәҗәт нәрсә инде ул? Менә күбегез мөнәҗәтне белә, күргәне бар, ишеткәне бар, ләкин ничек аны дөрес башкарырга, каян материал тупларга, каян алырга, ничек өйрәнергә, менә бу моментларны күп кенә кеше белеп бетерми, чөнки инде сезне дә мин аңлыйм, сез күбегез фольклор коллективлары белән эшлисез, профессионаллар да түгел, музыка мәктәпләрен, училищеларын бетермәгәнсез, югары белемегез анда юк, һәм сезгә ничектер бу юлда ярдәм итәргә кирәк, һәм инде менә бу юлларны ничек булса да сезгә күрсәтергә тырышырбыз. Һәм инде мөнәҗәт турында сөйлим. Мөнәҗәт инде бу безнең гарәп сүзе, аңлата инде бу Аллаһ Тәгалә белән сөйләшү, яки үз-үзең белән сөйләшү, дуга дип тә әйтергә була аны. Аллаһ Тәгаләгә ялвару һәм инде үзеңнең серләрең белән уртаклашу. Менә шундый бу интим жанр дип әйтсәк тә була, чөнки мөнәҗәтләрне башкарганда син Аллаһ Тәгалә белән турыдан-туры элемтәгә керәсең. Әгәр дә син аны дөрес иттереп, чын күңелеңнән башкарсаң, менә шундый очракларда булганы бар. Мөнәҗәт башкарганда күзгә үзеннән үзе яшьләр килә, мәсәлән, мөнәҗәтне башкарганда елап та җибәрергә мөмкинсең. Аны менә ничектер ул эчке дөньяң чистару дигәнне аңлата. Һәм тагын бер әйберне әйтеп китәргә кирәк, мөнәҗәтне җырлау дип әйтү дөрес түгел. Чөнки мөнәҗәтне җырламыйлар, моны да исегездә калдырыгыз. Мин инде күп кенә үземнең чыгышларымда да моны әйтәм, мөнәҗәтне әйтәләр, чөнки бу килеп уку сәнгате. Хәзер мин моны сезгә аңлатам, нишләп килеп уку дигәнне аңлата, җырлау түгел. Традициягә күчсәк, мәсәлән, элек-электән бит инде безнең әбиләребездә күбрәк инде бу традиция безнең өлкән буындагы апаларыбызда, әбиләребездә яши. Бик сирәк кенә ир-атлар башкаруында ишетергә була. Бу инде кайбер традицияларда гына, мәсәлән, менә без Ульяндә булдык, Иске Кулатка районында экспедициядә, монда мөнәҗәтләрне әлеге көндә дә яздырып була. Анда менә ир-атлар башкаруында бу традицияны күреп була. Ләкин мин бүтән якларда бу традицияны ир-атлар башкарганын күргәнем юк. Әлбәттә, ул бәлки бардыр да, без бармаган районнарда, өлкәләрдә. Менә традиция дигәндә ничек башкаралар, менә элек-электән бит инде безнең килеп уку дип әйттем, менә башкаручыларның булган шундый мөнәҗәт дәфтәре, менә шундый искерәк кенә бер дәфтәр инде бу. Минем үземдә дә шундый дәфтәр бар, мин өлкән яшьтәге башкаручы булмасам да, ни өчен бу дәфтәр кирәк дип уйлыйсыз? Менә
Ул яшьтә булгач бит инде бүтән текстларны истә калдырып булмый. Ул текстлар бик күп алар мөнәҗәтләрдә, 20-шәр, 30-ар куплетта булырга мөмкин. Һәм һәрбер әбинең элек-электән дә шундый мөнәҗәт дәфтәре булган. Ул инде таушалып та беткән, аны ташлап та куйганнар. Мин сезгә соңрак экспедицион фотоларны күрсәтермен. Анда инде татарча да язылган булган, гарәп телендә дә язылган булган инде. Кем ничек язарга яза алган. Бу дәфтәр инде буыннан буынга күчеп килгән, әнисеннән, әбисеннән һәм инде шулай сакланып килгән. Һәм бу дәфтәр эчендә нәрсәләр бар? Әлбәттә, монда мөнәҗәт текстлары, бәйт текстлары булган. Бу мөнәҗәт текстларын инде күп кенә башкаручылар үзләре дә язганнар. Кайсылары инде менә үзләре язган булган, кайсыларындыр каяндыр ишетеп язып куйганнар. Шулай итеп, бу безнең киләп уку сәнгате менә шулай итеп сакланып килгән. Хәзер инде менә киләп уку дигәч, мөнәҗәт әйтү менә шул дәфтәр белән ничек кулланганнар. Менә экспедиция вакытында да күп кенә шулай күрергә туры килде. Мөнәҗәт башкарырга без сорыйбыз да инде. Мөнәҗәт җырлагыз әле димибез, мөнәҗәт әйтегез әле дибез. Һәм инде менә ул апа, мәсәлән, әби үзенең менә шул мөнәҗәт дәфтәрен ала да, анда күп кенә төрле мөнәҗәтләр язылган инде, саклап калынган. Һәм ул бер яки ике көйгә башкара башлый шул мөнәҗәтне. Менә бу да бик традицион факт дип әйтәсем килә, чөнки менә бер әбинең бер яки ике көе булган, һәм ул шул ике көйгә бүтән мөнәҗәтен башкарып чыган. Кайсының бер генә булган. Шул бер көйгә менә бүтән дәфтәрендә булган мөнәҗәтләрне башкарырга мөмкин. Бу инде ниндидер менә үзләренең өлкәсендә, үз районында, үз төбәгендә булган теге характерный особенность дип әйтергә дә була. Чөнки һәрбер төбәктә, һәрбер районда төрле көйләр бар. Ләкин менә чагыштырсак, алар аерылып та торалар. Мәсәлән, Татарстанны алсак, мин менә үземнең белгәннәремне әйтә алам. Инде Татарстан Республикасы районнарында мөнәҗәт башкаручыларны яздырганым бар, ишеткәнем бар. Аларда менә традицион булып бер көй яңгырый, мөнәҗәт көе. Мин аны сезгә башкарып күрсәтермен соңрак. Менә инде чит төбәкләргә чыксак, менә Ульянна шулай итеп тагын алып мисал итеп күрсәтәм. Анда бик күп төрле бүтән көйләрне яздырырга мөмкин. Пермь өлкәсендә дә төрле көйләр бар. Бу инде нәрсә дип әйтергә була, менә һәрбер төбәкнең үзенә генә хас булган мөнәҗәт көе бар. Моның турында да онытырга кирәк түгел. Чөнки менә фестивальларыбызга килсәк, башкарырга, нәрсә башкарырга дигәндә, аласыз да һаман шул бер нинди бар, һаман шул бер балык башы дибез инде, шул бер көйне, бер мөнәҗәтне тотасыз да әйләндерәсез. Менә хәзер бер кечкенә генә лирическое отступление булып ала инде. Менә заявкаларны бит инде күп кенә кабул иттек, кайсыларын бераз генә күреп өлгердем. Мөнәҗәтләрне җибәрәләр күбесе. Менә Геннадий Михайлович Макаров китабыннан бердер илаһым бәнем дигән мөнәҗәт бар. Менә күбесе шул мөнәҗәтне җибәргән. Бүтән безнең мөнәҗәтләр юкмы ни соң? Сез бит бүтенегез төрле төбәкләрдән, Татарстанның төрле районнарыннан. Нишләп сез үзегезнең районыгызда булган көйләрне башкармыйсыз? Менә моның турында да аерым әле сөйләшеп алырбыз, ничек аларны яздырырга һәм ничек аларны башкарырга. Менә традиция дигәннән көй турында әйттем мин сезгә. Тагын нәрсә әйтәсе идем, тематикасы буенча, менә мөнәҗәтләр, алар төрле темалары бар бит инде аларның. Текст ягыннан караганда, хәзер музыка ягыннан түгел, текст ягыннан караганда, безнең пәйгамбәрләребезгә багышланган мөнәҗәтләр бар бит инде, күп кенә. Аннары бар мөселман календарендә булган бәйрәмнәргә багышланган мөнәҗәтләр. Алар бер аерым урын алып торалар: Ураза гаете, Корбан гаете, Мәүлид.
Менә бу бәйрәмнәргә багышланган мөнәҗәтләр. Аннары бик күп кенә мөнәҗәтләр бар безнең ата-ана, ана-бала мөнәсәбәтләре турында. Бик зур бер группа булып торалар инде бу безнең сабырлык мөнәҗәтләре. Бу менә иң зур группа дип әйтергә кирәк, сабырлык мөнәҗәтләре. Аннары тагын бер группа бар, ул безнең хәзер әйтәм, мәҗлес мөнәҗәтләре, һәм инде менә ике зур группа дидем, тагын берсе анысы үлем мөнәҗәтләре. Менә экспедиция вакытында да күп кенә очракта башкаралар безгә сабырлык мөнәҗәтен һәм үлем мөнәҗәтен. Теге дөньяда безне нәрсә көтә, менә булар бөтенесе дә шул мөнәҗәттә тасвирланалар. Хәзер инде әйтеп китим, ничек башкарырга, һәм ул мөнәҗәтләрне ничек башкарырга, һәм ничек аларны сакларга. Башкаруга килгәндә, монда да бик аккуратны булырга кирәк дип әйтергә кирәк, чөнки күп кенә башкаручылар безнең бутыйлар мөнәҗәтне киләмиләр, җырлый башлыйлар. Монда онытырга кирәк түгел. Әйттем инде, тагын бер кат кабатлыйм, бу безнең җыр түгел, моны җыр кебек башкарырга кирәк түгел. Монда тавышның матурлыгын, мелизмнар кушып, матур иттереп сузып, озын кийттереп башкарып, яки каты тавыш белән теге кычкырып җырлау дөрес түгел мөнәҗәтләр жанрында. Бу жанрны әйттем бит инде, интим жанр дидем. Син менә мәсәлән үзең генә сөйләшеп утырасың ди, Аллаһ Тәгалә белән бүлешәсең үзеңнең серләрең белән, ниндидер авырлыкларың белән, һәм син аны әкертен генә, ипләп кенә башкарасың. Бер көйгә менә шул текстны алып, син аны әкертен генә көйлисең. Шуның өчен мөнәҗәт башкарганда, әйттем инде, тавыш каты булырга тиеш түгел. Тавыш вообще икенче планда булырга тиеш, беренче планда безнең аның тәрҗемәсе, тексты. Һәм инде сез менә ул содержаниесын дип әйтим, аны эчтәлеген, текстын сезне тыңлаучыларга, сәхнәдә булса инде ул әлбәттә, шуны җиткерергә тиешсез. Башкарганда җыр кебек башкарырга түгел, һәм инде башкарганда авызлар белән, менә бу ни белән инде, авызлар белән, иреннәр белән каты иттереп, теге җыр башкарганда кебек артикулировать итәргә кирәк түгел, чөнки бу, опять-таки әйтәм, интим жанр, монда сез тавышыгызның матурлыгын күрсәтмисез. Менә мисал өчен бер мөнәҗәт хәзер мин сезгә иләп күрсәтәм. Бу инде бик тә популяр булган Диде Муса мөнәҗәте. Бу мөнәҗәт күп кенә Татарстан Республикасының районнарында бар. Бу менә әйтеп киткәнемчә бик популяр булган бер көй, һәм инде аны бөтен районнарда башкаралар. Хәзер мин сезгә аны башкарып күрсәтәм, баштан берничә юлын гына күрсәтәм инде, ничек ул башкарылырга тиеш һәм ничек башкарылырга тиеш түгел. Раббым аңа диде Муса, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр Муса, ата-анаң риза булса. Раббым аңа диде Муса, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр Муса, күршеләрең риза булса. Гафу итегез, тавыш әз генә өзелә. Менә ике юлын башкардым мин сезгә. Монда һәрбер мөнәҗәтләрдә булган кебек безнең бар ритмы дибез инде без, менә ул былай яңгырый, там пам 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 пам. Менә шул ритм мөнәҗәтнең башыннан алып ахырына хәтле яңгырый. Без инде шул ритмны тутарга тиешбез. Ул безнең ритм, менә бу мөнәҗәтнең основасы дип әйтергә кирәк. Менә мин башкардым, мелизмнар кушырга тырышмадым.
тавыш белән каты уйнамады. Мәсәлән, ничек башкарырга кирәк? Менә күп кенә мин сезгә хәзер мисал итеп әйтәм. Фестивальләрдә, конкурсларда инде күп кенә жюрида утырган вакытта да күрергә туры килде мондый мисалларны. Башкаручылар әйтеп киткәнемчә җыр кебек башкара башлыйлар. Тавышының матурлыгын күрсәтәләр. Мәсәлән, шул ук мөнәҗәтне мин булай итеп башкара алам. Раббым Алла диде Муса миңа җәннәт булыр микән. Менә булай башкару дөрес түгел. Монда ниндидер үзеңнең тавышыңны күрсәтү, оперный тавышлар белән башкару, менә бу жанрда бу кирәк түгел. Сез ипләп кенә, әкертен генә ул мөнәҗәтне көйлисез. Әкертен генә. Һәм инде текст турында онытырга кирәк түгел. Менә текст дигәндә, нинди мөнәҗәтләрне башкарырга алырга була, һәм инде менә балалар беләнме, олылар беләнме, менә бу тиде булса мөнәҗәте бик тә җиңелрәк дип әйтер идем мин мөнәҗәт. Мәсәлән, балалар белән өйрәнер өчен, чөнки монда аның юллары да кабатлана, һәм инде көе дә 2 ел гына ул, шул 2 юлы гел кабатлана. Һәм ритмы буенча да балалар белән өйрәнер өчен, мәсәлән, бу җиңелрәк мөнәҗәт дип әйтер идем. Бүтән мөнәҗәтләрне алганда әзрәк әлбәттә авырлыклар бар. Һәм тагын менә әйтеп китәргә кирәк, Лилия Дусовна Сарварова да бүген әйтте, менә мөнәҗәтләр күп очракта алар башкаралалар сольно. Бер кеше генә башкарыла. Бу шундый менә сольная традиция дип әйтергә кирәк, ләкин күмәкләп башкару традициясе да бар. Ләкин күмәкләп башкарганда сез тавышларга бүленеп, берничә тавышка, теге хордагы кебек, ансамбльдагы кебек, берничә тавыш белән сез аны башкарырга тиеш түгел. Әйтеп китик, бу андый жанр түгел. Башкарсагыз, монда менә шул бер көйне генә бергәләшеп, күмәкләшеп башкарасыз. Һәм инде онытмагыз, менә бу мелизмнарны, артык кушуларны, җырга әйләндерүләрне онытырга кирәк. Тагын бер кат әйтәм, бу жанрда бу не приветствуется, как говорится. Менә шул. Хәзер нинди безнең башкаручылар бар, һәм каян материаллар алырга була. Менә мәсәлән, безнең бит инде кемнәр беләсез мөнәҗәтләр башкарганнар элек-электән, һәм алар дөрес башкаралармы, юкмы, монда мин теге тәнкыйтьләп утырасым килми. Ләкин Гөлзада Пасафиуллина репертуарында бик күп мөнәҗәтләр бар. Кайсыларындыр өйрәнергә әлбәттә була, кайсыларындыр ул менә уен кораллары белән, бәрмә уен кораллары белән бергә башкара. Нинди уен кораллары белән башкарырга дигәндә, бүген ул шулай ук яңгырады, баяндыр, гармундыр, мөнәҗәтләр белән кулланылмый. Бу бит инде менә әйтеп киттек, традицион жанр, һәм монда кулланырга мөмкин менә думбра аккомпанемент буларак инде, яки бәрмә уен коралы үзегезгә менә шул ритмны биреп, шул көйгә башкару. Менә Гөлзада Пасафиуллина дидем, һәм инде тагын кемнәр бар иде безнең? Зөһрә апасы Хәбиева да шулай ук мөнәҗәтләр бар. Ләкин аның башкаруында алар икенче төрле яңгырый. Мин аларны сезгә теге булай кемнәр башкарган гына дип әйтеп китәсем килә. Менә материаллар бар инде, әлбәттә, миндә менә дисклар да бар, Гөлзада апаның дисклары бар, Зөһрә апаның дисклары бар, тыңлаганым бар, ләкин моннан үзем мөнәҗәтләр өйрәнгәнем юк. Чөнки үземдә минем менә шундый ук мөнәҗәт дәфтәре бар. Мин инде аларны экспедиция вакытында үзем яздырып алдым, һәм инде төрле төбәкләргә чыккач, үземә ошаганнарын шул дәфтәргә тупладым. Һәр бер мөнәҗәтнең минем менә ул дәфтәрдә бар төрле көе, чөнки алар бөтенесе дә төрле төбәкләрдән, төрле регионнардан язылган, һәм алар аерылып торалар. Аннары тагын менә бер диск бар, безнең Алсура Шубниеникееваның, аларда уен кораллары белән башкаралар, аны Аккалфак ансамбле белән, Геннадий Михайлович белән бергә башлап җибәргәннәр иде алар, Аккалфак, Җомга көн ансамбле. Китапларга килгәндә, менә Геннадий Михайловичның бу китабын күрсәтәсем килә, Дәрвишләрнең сөхбәтендә дигән китап.
Бу китапны белгәнемчә Бауман урамында алырга була әлеге көндә дә. Яки инде менә Геннадий Михайловичтан сорый аласыз, каян бу китапны алып була. Бу китапта нәрсә яхшы? Монда бар ноталары, кемгә кирәк, кемнәр ноталарны беләләр. Бу мөнәҗәтләр бар монда, бәдавамнар, зикрләр бар инде, текстлары бар аларның, һәм алар да төрле регионнардан тупланылган. Кемгә кирәк, менә бу җыентык белән куллана аласыз монда, чөнки әйтәм бит, ноталары да бар, кем ноталарны белә. Ләкин инде кем мәсәлән ноталар белмәй, ничек сезгә булырга? Сезгә икенче бер юнәлештә эшләргә кирәк. Без моның турында да гел сезгә сөйләп киләбез инде үзебезнең лекцияларда, мастер-классларда, төрле фестивальләрдә каян материал алу дигән сорауга без менә мәсәлән фольклористлар, этномузыкологлар, экспедицияларга чыгабыз бит инде, татарлар яшәгән яки бүтән халыклар яшәгән регионнарга сайлыйбыз да инде. Команда җыеп менә шул экспедициягә чыгабыз. Сезгә нәрсә эшләргә? Сезнең бу очракта әзрәк ситуация уңышлырак сезнең яктан, чөнки сезнең ул башкаручыларыгыз сезнең белән күршедә генә торырга мөмкин, авылыгызда яки районыгызда. Беләм, алар бар бүгенге көндә менә мөнәҗәт башкаручыларны әле очратып була. Бу традиция әле яши һәм без аны әлбәттә үзебез менә шулай яздырып саклап калырга тиеш. Минем сезгә тәкъдимем, менә бит инде хәзер безнең бүтән мөмкинчелекләр бар, диктофоннар бар телефоннарда, менә ул апа беләнме, әби беләнме инде сез үзегезнең авылдагы, беләсез, ул башкара икәнен, дәфтәре дә бар, каяндыр ишетеп беләсезме инде. Авылларда кемнең нәрсә башкарганын, кем нәрсә эшләгәнен әлбәттә бүтән кеше белә. Шуңа күрә сез менә ул апага кунакка барып, мәсәлән, менә шул мөнәҗәтләрне яздырып кайтырга тиешсез. Диктофонга яздырасыз, сүзләре булса, сүзләрен обязательно фотога төшерәсез, чөнки диктофонга яздыргач, кайбер сүзләре аңлашылмаска мөмкин. Һәм инде аңлашылмаган әйберләрен аның белән үзе белән күрешкәндә сорыйсыз. Ничек аннары сез ул материалны өйрәнәсез һәм ничек кулланасыз? Яздырганда онытырга кирәк түгел. Кемнән яздырып алганнарыгызны, каян сез аны кемнән яздырып алдыгыз, исем, фамилияларын, ничәнче елда ул апагыз туды һәм кайсы авылдан ул. Чөнки күп кенә менә безнең мероприятиеларда да, аутентик фольклор мероприятиеларында да заявкалар тутырганда моны тутырырга кирәк. Шуннан беләбез инде без, ул сезнең үзегезнең местный фольклор икәнен, үзегезнең төбәкнеке, үзегезнең районныкы икәнен беләбез. Аңа күрә яздырасыз да, аннары ничек өйрәнәсез? Сезнең бит инде менә күбегездә нотный грамота юк, белмисез, аны расшифровать итү авыр. Кичә моның турында да сорау булды. Сез ничек эшлисез? Сез ул запислар белән эшлисез булай. Мәсәлән, сез аны кабызасыз һәм тыңлап, менә шулай өйрәнәсез. Баштан берничә тапкыр тыңлыйсыз, сүзләрен язып аласыз, Сүзләрен язып алганда да әйтеп китим, сүзләрен зинһар үзгәртмәгез, теге литературный сөйләм теленнән литературныйга күчермәгез. Чөнки монда сез аның бөтен диалект үзенчәлекләрен югалтасыз. Сез әгәр дә үзегезнең төбәкнекен, шул местный фольклорны башкарасыз икән, сезгә әлбәттә аның тел үзенчәлекләрен бөтенсен саклап калырга кирәк. Яздырасыз икән бөтенесе дә менә ничек ул апа башкарды сезгә, бәлки сезгә ул дөрес тә башкармаган кебек яңгырыйдыр, ләкин сез аны төзәтергә тиеш түгел. Ничек ул башкарды, сез аны шулай башкарырга тиеш. Язып аласыз текстын, һәм инде шул тексты белән аннары өйрәнә башлыйсыз. Баштан шулай әйттем бит инде, берничә тапкыр тыңлыйсыз, аннары текстына карап өйрәнәсез. Әгәр дә ритмы аңлашылмый икән, анарга кушылып башкарырга кирәк баштан. Һәм инде аннары үзегез генә башкарып карыйсыз. Әгәр дә коллектив белән өйрәнәсез икән, баштан инде әлбәттә ул мөнәҗәтне үзегезгә әйбәтләп өйрәнергә кирәк, чөнки аңлатканда нәрсәдер килеп чыкмаска мөмкин. Бу шундый
кайсыдыр моментларында авыр жанрда кебек күренергә мөмкин. Әйме шуңа күрә баштан үзегез өйрәнеп карагыз. Аннары үзегез өйрәнгәч, сез инде аны үзегезнең коллективыгызга өйрәтәсез, ничек башкарырга икәнен, шулай ипләп кенә, әкертен генә башкарырга икәнен аңлатасыз. Хәзер минем сезгә күрсәтеп китәсем килә экспедиция вакытында җыйган материалларны. Берничә язмам бар минем. Аннары тагын мөнәҗәтләремне күрсәтермен һәм инде сорауларга күчербез. Әйдәгез баштан фотолар карабыз ик. Менә мөнәҗәтләр традициясе ничек бар? Нинди дәфтәрләр булган? Фотоларны карыйк. Күренә микән, юк микән? Менә күренәдер. Менә шундый дәфтәр ул безнең. Алга таба барып буламы? Менә китте. Менә күрәсезме? Мөнәҗәт менә шулай кулдан язылган. Бу инде экспедиция вакытында төшереп алынган. Мөнәҗәт дигән менә татарча дөрес итеп язылган. Каядыр язалар мөнәҗәт дип, мөнәҗәт татарча языла, русча языла мунаджат дип. Бу инде безнең экспедициядә булган матур мәчетләр фотолары, менә шулай билгеләп куелган бер куплеты, мәсәлән, икенче куплеты, бу төрле дәфтәрләр. Менә безнең апаларыбыз бу Чүпрәле районында булган экспедициядә. Менә монда без бер апа белән шулай дәфтәрен, бу инде күбрәк очракта диндә булган апаларыбыз башкара, кайсылары диндә булмаса да аларда истә калган хәтерлиләр. Күренми бит. Күренми? Әйе. Хәзер демонстрация җибәргән идек. Бер язмада күренмәдеме? Юк, күренми. Хәзер яңадан, яме? Ярый. Хәзер күренәме икән? Күренәме хәзер? Күренә башлады хәзер. Менә яңадан мөнәҗәт дәфтәрләре, менә шундый таушалып беткән дәфтәр, менә текстлары. Бу инде мәчетләр безнең. Менә шулай бүленгән юллары. Хәзер. Менә экспедиция вакытындагы фотолар инде сезгә күрсәтәм. 2010-11 елларда булган экспедициялар бу. Чүпрәле районы. Менә бу апа безгә башкарган иде инде мөнәҗәтләр, хәзер дә хәтерлим. Алар мөнәҗәт башкарыр алдыннан сөйли башлыйлар. Бик күбесенең авыр кайгылары булган, кемдер баласын югалткан, кемдер ирен югалткан, кемдер каядыр янган, мәсәлән, менә шундый фаҗигаларга багышланып мөнәҗәтләр, бәйтләр иҗат ителгән. Бәйтләр инде күбрәк алар менә шундый трагический содержаниелар белән, мөнәҗәтләр инде күбрәк мин әйтеп киткәнчә группаларын әйттем бит, менә алар шундый группалар белән сабырлык мөнәҗәтләре, аннары менә шул Курбан, мөселман бәйрәмнәре инде менә төрле группалар. Менә монда да дәфтәрдә мөнәҗәтләр күрсәтелгән инде безнең. Менә бу бит вообще да беткән инде, күрәсез, нинди хәлдә калган, ләкин текстын әле укып була. Һәм ул әбиебез ул текстны саклый, кайсылары ул текстларны ниләргә төреп куялар инде, сөлгеләр яки кулъяулыклар, һәм бик әйбәт итеп саклыйлар инде. Менә монда гарәпчә язылган. Бусы инде күчереп язылган, матур итеп, иске дәфтәрдән яңага күчерелгән, күренеп тора. Монда да олы яшьтәге апабыз. Менә бу шулай репортаж вакытында
Сез дә шулай бара аласыз, яздыра аласыз һәм шул материалларны аннары куллана аласыз үзегезнең коллективларыгыз репертуарында. Монда төрле мөселман бәйрәмнәре турында сөйләделәр инде баштан, аннары инде менә ул бәйрәмнәрдә нинди мөнәҗәтләр башкарылган, алар турында да әйбәт итеп безгә информаторларыбыз, ак яулыклы әбиләребез сөйләде. Монда да бу бик иске дәфтәр. Монда эшәү башкарганнар иде. Бетте. Хәзер аудиозаписларны тыңлап китик. Мин сезгә бер-икесен яңгыратырмын. Беренчесе була сабырлык мөнәҗәте. Чүпрәле районында язылып алынды. Кече Цельна авылында. Ишетелер микән? Әйтерсез ярыймы? Ишетеләме? Лилия Хаматкарисовна, ишетелми. Ага, рәхмәт. Хәзер карыйбыз нишләтергә. Так. Нәк ишетелми. Свернула. Хәзер 2 секунд. Так, хәзер яма. Әйтерсез ярыймы? Ишетеләме? Ишетелми. Ишетелми, да? Ишетелми. Так, давай через ноутбук включим. Без ноутбук включим. Ага. Хәзер бүленеп торам. Мин сезгә үзем башкара торам хәзер. Хәзер кызлар миңа ярдәм итерләр. Һәм без бу мөнәҗәтләрне тыңлап алырбыз. Минем сезгә ишеттерәсем килә, ничек бу мөнәҗәтләрне менә бу яшьтәге апаларыбыз башкарган. Шуңа күрә инде бу мөнәҗәтләрне тыңлап алсак әйбәт булыр иде. Так. Хәзер 2 секунд. Сорауларыгыз булса яза торыгыз. Һәм менә күренми дигәннәр, хәлиттек. Кемдә нинди сораулар бар? Пока аларны хәл итә торыйк. Әйе, менә сабырлык мөнәҗәте. Taşlap gitti bir kanatım, sabırlıklar bilsin bir hak. Kırkazlarım dönümünde sırlaşır ve yüksürdaşım, Mişliminde yalnız başım. Ağırlık bulsın yoldaşım. Sabır kıllar sabır ite, sabırının ecrini bilin, derecelerge erişe, cennete elleri olur. Шундый мөнәҗәт булды, сабырлык мөнәҗәте. Ишеткәнсездер дә, менә монда башкарганда инде безнең информаторыбыз бу Чүпрәле районы булгач инде диалектына игътибар итик, сабырлыктан чыкмый кабат дип башкарды. Әйе, менә башкарганда да без бу диалектны саклар өчен без дә нәкъ аның кебек башкарырга тиеш булабыз. Сабырлыктан чыкмый кабат. Менә моны әлбәттә онытырга кирәк түгел. Чөнки әгәр дә без диалектның үзенчәлекләрен сакламасак, бу да дөрес булмый. Бу инде мөнәҗәтләргә генә кагылмый. Мин инде җырлар турында әйткән вакытта да, репертуар турында сөйләгән вакытта да моны гел кабатлыймын. Әгәр дә сез үзегезнең өлкәгезнең материалын башкарасыз икән, һәр төбәкнең үзенең диалект үзенчәлекләре бар һәм моны әлбәттә сакларга кирәк һәм инде
татар теленә, теге литературный татарский әдәбият дигән дөрүшә әйткәндә күчерергә кирәк түгел. Һәм менә бу апа башкарганда сизгәнсездер, ритмын тиз генә күрсәтеп китим. Та-там, там, там, та-там, та-та-там. Менә шул ритм эчендә шул мөнәҗәтне башкарды. Ул ритм бөтен мөнәҗәтнең башыннан алып ахырына хәтле кабатлана. Һәм инде сизгәнсездер, шулай ук тыңлаган вакытта бернинди дә менә кызганычка каршы видеосын күрә алмадыгыз, авызы аның кыймылдамый артык, менә ул аны менә шулай авыз эчендә генә әкертен генә ул текстны әйтә һәм әкертен генә киен башкара. Тагын бер мөнәҗәт тыңлап китәрбез. Кайсысын тыңлыйбыз? Дәгез менә Корбан мөнәҗәте бар, 3нче мөнәҗәт. Сорауларны күрәм. Хәзер яме аларга әйләнеп кайтырбыз. İbrahim Fatih Sülden Tete İsmail'e yalıp gitti. Dide oğlum Allah'sı bana peygamber. Dide İsmail İbrahim Fatih'e derinden nefret. Allah benim kurbayam, emrine yerzam, kurbayam. Һәм менә бусы икенче көй булды. Шул ук районда, Бүтән авылда язылып алынды, бу Шөкрәле районында, Иске Кәкерле авылында. Бу көй икенче. Менә мәсәлән, бу башкаручыда менә бу көй бар, бер көй ул апада. Менә шул бер көйгә бөтен мөнәҗәт дәфтәрендә булган мөнәҗәтләрне башкарып чыга. Тагын берне тыңлыйбыз. Мәүлид мөнәҗәте бар. Мәүлид аена багышланган мөнәҗәт. Yukarı başını seni cüzge izge mevlid ayı kulu Kuşatlıklar barcağıma izge mevlid ayı kulu Bakma rahmet izge dur Yerine kimse kutlarım Açık edilgen uğrım, Yemenit ayaklarım. Kuşaydı Resulüm, Dünyam nur kapladı, Güllerine şanlarım, Yemenit ayaklarım. Рәхмәт. Менә монда инде башкаручыларның тавышы икенче төрле иде, сизгәнсездер. Беренче ике аудио язмада бу иде инде безнең олы яшьтәге апаларыбыз 70, 80, 89, менә шул тирә яшьтәгеләр тавышларыннан сизелеп тора. Менә бу соңгы башкарган мөнәҗәттә инде бу яшьрәк башкаручылар иде, артык яшь түгел, ләкин шул 50-60 яшь тирәсе тавышларыннан да сизелә һәм инде менә башкаруларыннан да сизеп була, ритмнары әзрәк тавыш алды дип әйтергә кирәк. Менә олы яшьтәге апалар барыбер менә булган ритмны ахырыннан башына хәтле тоталар. Буларныкы әзрәк ул ритмнар үзгәрде. Менә бу ритмнар белән ничек эшләргә, ничек аларны дөрес итеп башкарырга дигән сорау да туа менә үземнең башымда, чөнки сез бит инде әйтеп киткәнемчә, музыка белемегез күбегезнең юк, сезгә авыр бу. Һәм инде ничек өйрәнергә дигән вакытта инде менә шул бер генә тәкъдимем бар, ул язмаларны күбрәк иттереп тыңласагыз, ул теге менә
канга сеңә һәм инде сез ул ритмны үзегез тоя башлыйсыз һәм шул ритм белән бергә җырлый башлыйсыз, көйли башлыйсыз, җырлыйсыз дип дөрес әйтмим. Шуңа күрә күбрәк менә бу аудио язмаларны тыңларга кирәк. Хәзер инде мин сезгә яздыру турында әйттем. Әгәр дә менә сез һәрберегез үзегезнең торган җирегездә, яшәгән җирегездә менә шулай яздырып, фольклор үрнәкләрен, элеккеге җырларны, көйләрне, менә мөнәҗәтләрне хәзер яздырып калсагыз, без бик зур эш эшләр идек һәм инде бу безнең мирасыбыз сакланыр иде. Чөнки вакыт узып бара, олы яшьтәге апаларыбыз көннән-көн теге дөньяга күчеп баралар һәм алар үзләре белән бөтен булган байлыкларын алып китәләр кызганычка каршы. Һәм сезнең вакытыгыз әлегә бар. Менә ул апалар белән күрешеп, аралашып, барыгыз кунакка, сөйләшегез, күчтәнәчегезне кыстырып барыгыз. Һәм инде баштан сөйләшеп киткәч, чәйләр эчкәч, әкертен генә менә элеккеге йолалар турында сораштыра башлыйсыз. Менә шулай әкертен генә сөйләшеп, аларның исләренә төшә, алар үзләренең яшьлекләренә әйләнеп кайталар. Һәм инде искә төшерәләр. Элек нинди җырлар башкардылар, мәсәлән, нинди йолалар булды. Менә шул арада сорап аласыз, мөнәҗәтләр, мәсәлән, турында мөселман бәйрәмнәре турында сораштырганда, менә шуларны барсын да яздырып алсагыз диктофоннарыгызга, аннары инде үзегез аны алып кайтып өйрәнсәгез, коллективларыгыз белән бик зур эш эшләр идегез һәм инде бу безнең мирасыбыз тагын бер катлаулы сакланыр иде һәм без бергәләшеп бик зур эш эшләр идек, чөнки материаллар югалып бара. Хәзер нинди менә традициялар күбесе бит инде юк, күбесен яздырырга мөмкинчелекләре юк. Мәсәлән, Казан татарларын хәзер яздыру мөмкинчелекләре гомумән юк. Шуңа күрә материалларны өйрәнгәндә үзегезнең төбәкнекен башкарсагыз, тагын бер кат әйтәм, әйбәтрәк тә булыр иде һәм безнең менә бу Иске Казан түгәрәк уен, Республика татар фольклор фестивале һәм инде бөтен Россия түгәрәк уен татар фестивалендә сезнең менә бу материалларыгыз туры килер иде һәм инде тагын берне әйтим, сез әгәр дә буларны яздырсагыз, безнең нематериальное культурное наследие дигән әйбер дә бар бит инде. Күбегез таныш, шулай ук паспортлар тутырасыз. Монда да менә шушы язмаларыгызны кертсәгез, менә бу нематериальное культурное наследиега кирип китәр иде һәм бу мирасларыбыз да сакланыр иде. Әйтәсе сүзләрем шул булды бугай. Хәзер карап алыйм, тагын нәрсә әйтәсем килде, нәрсә теләдем. Менә шуңа күрә конкурсларга тагын бер генә әйтеп китәм. Конкурсларда катнашканда инде әлбәттә традиция дип әйттем, традициядә шулай башкарыла. Ләкин сәхнәгә чыкканда безнең алдыбызда икенче төрле таләпләр бар, икенче сәхнә үзенекен үтәргә куша бит инде. Конкурслар, монда инде әгәр дә мөнәҗәтләргә килсәк, башкарасыз икән, сез үзегез турында гына уйларга тиеш түгел, сезне тыңлаган жюри әгъзаләреме, просто любой тыңлаучылар турында да уйларга тиешсез, залда булган кешеләр турында куплетларын бөтенесен башкарырга кирәк түгел, әлбәттә. Була шундый очраклар, мөнәҗәтләрне чыгалар да, бер туктаусыз 20-шәр куплетны да башкарырга мөмкин. Монда инде безнең жюри әгъзаләренә туры килә кысылырга һәм сезне бүлдерергә. Мондый бүлдерүләр булмасын өчен сез үзегез алдан ул куплетларны барлап, менә конкурс өчен 4-5 юл җитә. Чөнки сез башкара башлыйсыз, без инде сразу аңлап алабыз. Сез аны дөрес традициядә башкарасызмы, көйлисезме, сез аны җырлыйсызмы? Менә иң баштан әйткән сүзләремне зинһар онытмагыз, көйләп уку сәнгате һәм инде без моны җырларга тиеш түгел, көйләргә тиеш. Менә буларны самый главный истә тотарга кирәк. Хәзер инде әйдәгез мин сорауларга күчим. Мөнәҗәтләр буенча да сорауларыгыз булды, укыйм барсын да.
Әлвидахны башкарырга сорыйлар. Әлвидахны башкарырмын әлбәттә. Соңрак ярыймы? Хәзер әз генә сорауларны карап алам. Так, хәзер түгәрәк уенда катнашасыбыз килгән иде дигән. Бу кемдер безнең кергән монда. Сез чатта булсагыз, дуслар, сез бит инде бәлки катнашасыздыр. Бу сорауларны әйдәгез личный форматта карарбыз, ярыймы? Хәзер түгел, хәзер темага бәйле сорауларны гына карыйм. Можно исполнять мунаджат фольклорному коллективу или все-таки сольное исполнение? Как будет правильно? Вот я об этом тоже сказала. Это прежде всего сольная традиция, но есть и традиция исполнения, когда с ансамблем исполняется, да? Поэтому можно, но тоже нужно обращать внимание, как вы будете это исполнять. Татарчага күчимендә монда үзегез Карасу авылыннан язгансыз, күмәкләшеп башкарырга ярый, ләкин инде тавышларга бүленеп түгел, ипләп кенә менә ничә кеше анда сез ниндидер ансамбль белән, хор белән түгел инде әлбәттә. Башкарылырга мөмкин ул менә кечерәк ансамбль белән 3 кешеме, 5 кешеме, менә шундый очракларны минем яздырганым булды, әйтә алам. Бар ул традиция, ләкин сезнең якта шундый башкару бар микән, юк микән, мин әйтә алмыйм, кайсы районнан икәнен язмагансыз. Шуңа күрә, но сольно да башкарырга ярый, һәм инде күмәкләшеп бергә дә башкарырга ярый ансайды. Да, менә Лилия Илдусовна язды, күбрәк сольный исполнение диде, һәм инде ансамбль да булырга мөмкин. Ну, мин әйткән сүзләр шул гая. Алай бармы тагын? Башкару буенча, менә текстлар буенча, мөнәҗәт китаплары күп, сатуда да күп, кемнең текстлар белән проблемалары бар, әйме? Күп кенә безнең башкаручыларыбыз, инде әбиләребез, апаларыбыз мөнәҗәт китапларыннан да башкаралар хәзер, алар сатуда бар. Анда инде ул мөнәҗәтләрнең төрле группада булганнары җыелган, ләкин аларның көйләре юк. Көйләрен инде үзегезгә, үзегезнең регионныкын өйрәнеп, шуларны башкарырга кирәк. Һәм инде әйдәгез йомгаклыйбыз. Әлвидак мөнәҗәте белән битерим дип уйлыйм мин, ахырга калды бу. Белмим, кайсы әлвидакны сорагансыздыр. Миндә берничә әлвидак мөнәҗәте бар, берсе Ульянда язырып алынган, берсе Перемныкы. Мин, наверное, Перемныкын башкарырмын. Әлвидак дип атала бу мөнәҗәт. Мин ул мөнәҗәтне инде башкарганым бар, бәлки без сез шуннан чыгып та беләсездер. Хәзер шуны башкарырмын. Әлвидак, әлвидак, хуш килдең шәһри Рамазан, әлвидак, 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 хуш килдең шәһри Рамазан, әлвидак. La ilahe illallah, garşı kürsi sakşısı. La ilahe illallah, iki cihan aşkışı. Elvidak, elvidak, hoş geldin şehri Ramazan, elvidak. Elvidak, elvidak, hoş geldin şehri Ramazan, elvidak. La ilahe illallah, izge sözler izgesi. La ilahe illallah, iki cihan kızıdısı. Elvidak, elvidak, hoş geldin şehri Ramazan, elvidak. Elvidak, elvidak, hoş geldin şehri Ramazan, elvidak.
Шундый мөнәҗәт булды. Мин сезгә аны кыскача гына башкардым, әлбәттә. Инде тавышында утырып киткән сөйли, гафу итәрсез. Бәйетләр турында да әйтеп китмәссезме дигәннәр. Бәйетләр турында кыскача гына әйтермендер мөгаен, менә бәйетләр дидек инде, бүленәләр алар әлбәттә. Булар инде күбрәк трагический сюжет дибез инде без. Ниндидер историк, берәр нинди хәзер татарчадан русчага историческое событие диләр, содержаниесе буенча. Ниндидер үлемнән соңмы опять-таки бәйетләр, ләкин көйләре аерылырга мөмкин. Бәйетләр дигәндә кайсыдыр группаларда, мәсәлән, менә мишәрләр традициясендә бәйетләр бер төрле, аларның бер группасы инде ул менә шулай ук мөнәҗәтләр кебек, көйләп уку сәнгате кебек, шул бер төрле ритмда башкарылалар. Икенчесе инде ул алар лирик җырлар кебек, менә шул событияны, шул эпизодны тасвирлыйлар. Монда инде бәйетләр турында аерым сөйләшү кирәктер, чөнки бу да бик зур тема, һәм инде аларның көйләре ниндирәк, ничегрәк аларны башкарырга, монда инде менә шундый ук ниләр бар, аермалар бар, саксык бәйете бар, менә күп кенә катнашучылар инде күбегез саксыкны башкарасыз. Аның да шулай ук күп төрле көйләре бар, ләкин башкарыла инде ул шул я бер көйгә, я ике көйгә, ул да төрле регионда төрле көйе бар. Бәйетләрне бүгенге көндә яздырып алып була, ләкин күбрәк очракта көйләре инде бик сакланмаган. Шул ук мөнәҗәт көенә башкарылырга мөмкин бәйетләр. Менә шулай дип әйтер идем. Тагын сорауларыгыз бармы? Вакытыбыз бетеп килә безнең, сәгать 2-дә икенче спикерыбыз безгә кушылырга тиеш. Рәхмәт, укыйм барыгызның да комментарийларын. Минем сөйләвем сезгә кызыклы һәм булды дип уйлыйм инде, һәм ничектер эшегездә дә ярдәм итәр дип өметләнеп калам. Бу юнәлештә, мөнәҗәтләр юнәлешендә. Рәхмәт барыгызга да. Әйдәгез, бер 5 минутка, ничә минутка карыйм мин. 14:00-да без кушылырга тиеш, 14:05-тә кушылабыз, ярыймы? Әз генә перерыв ясап алабыз, һәм мин инде икенче спикерыбызны хәзер чакырам һәм аны кушам.
Коллегалар, давам итәбез эшебезне. Эльмира Мунировна, сезне күрмим, ишетмим. Сез монда видеогызны һәм аудиогызны кабызсагыз әйбәт булыр иде. Демонстрацияны тоже надо попробовать запустить. Сез безне ишетәсезме? Ага, күрәбез сезне. Хәерле көннәр. Мин инде Эльмира Мунировнаны сезгә барыгызны да таныштырып китим. Эльмира Рифкат кызы Галимова, композитор, сәнгать фәннәре кандидаты, республиканың Муса Җәлил исемдәге премиясе лауреаты, Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының композиторлар бердәмлеге әгъзасы, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм тарих институтының театр бүлеге мөдире. Һәм инде темасы сәхнәләштерелгән йолаларның музыкаль бизәлеше. Сүз сезгә, рәхим итегез. Хайли Кеннер, добрый день, уважаемые друзья, коллеги. Хочется обратиться ко всем участникам нашего мероприятия. Надеюсь, что проведем время с пользой и для всех будет материал, который я предоставлю, будет информативный, полезный. Я решила провести лекцию на русском языке, наверное, так будет удобнее, да, потому что, чтобы всем было понятно, ясно, в принципе, могу и на татарском языке, вот, поэтому ашуламагыз, татарша сөйләмәде, безне хөрмәт итми дип, татаршада сөйләргә мөмкинчелек бар, бөтенебез аңласын өчен рус телендә сөйләдем. Тема сегодня у нас уже объявлена. Естественно, хочется отметить то, что сегодня обрядовая культура и обрядовые действия, они в какой-то степени уже редуцированы в нашей практике. Что-то сохранилось, что-то не сохранилось. И наша цель именно пропагандировать нашу национальную культуру, переносить это в массы как проявление фольклоризма и сохранить вот эти вот наши самые основные жанры музыкального фольклора. Вот. Хочется сказать, конечно же, что обряды у нас в принципе, да, разделяются на две группы. Это обряды внесемейного функционирования, календарные, сезонные, и обряды семейного функционирования. Это родинные, свадебные, гостевые, рекрутские, похоронные, да. И, конечно же, хочется отметить то, что в описании обрядов многие исследователи, это музыкологи, реконструируют структуру народного
календаря конца 19 и начала 20 века. Этнографы занимаются этими вопросами, поэтому сегодня мы попытаемся проанализировать традиционные обряды, а также выявить с высоты как бы уже сегодняшнего дня, с позиции 21 века, какие атрибуты ритуала сохранились, а какие исчезли, трансформировались. Да? Вот обряды вне семейного функционирования, да, что же это такое? Начало нового земледельческого года вообще у татар, в отличие как бы от других языческих культур, это марийцев, удмуртов, кряшин, отмечался обрядом как бы весеннего, да, весеннего как бы обряда площения, да, Благовещения, который проводился 5-6 апреля и включал в себя многочисленные гадания, по которым девушки определяли свою судьбу. Это цикл гаданий, народной терминологии определяли как тын-тынлау, и также мы вот столкнулись с несколько иной интерпретацией данного термина, и тын-тынлау это означало слушать тишину, прислушаться к тишине, или как бы интуитивно должно было бы подсказать знаковые события, ожидающие девушку в будущем. Да? И вот почти все эти гадания в настоящее время уже вышли из употребления, и в памяти этнофоров остались лишь некоторые гадания, определяющие дальнейшую судьбу девушки. Для этого возле дома сеяли золу, обнаружение следов от лаптей означало, что девушка выйдет замуж за бедного, а след от валенок сулил замужество за богатого человека. Широко распространенным гаданием являлось также определение возраста жениха. Да? Девушка должна была войти в сарай и в темноте схватить какую-либо овцу, и по верию молодая овца означала замужество девушки за молодого человека, а вот если овца уже была старая, значит по судьбе ей предназначен был пожилой муж. Есть и другие ритуалы гаданий, когда девушки выносили на улицу ложку с водой, и по скорости замерзания воды определили, какая из них будет замуж первой, и аналогичным гаданием также вот можно провести аналогии, когда восточные, или, как мы называем, луговые марийцы определяли погоду, да, по их поверью, и замерзшая вода в ложке служила запретом выезда на санях. Вот далее я бы хотела отметить дни ледохода, да, такой тоже обряд существовал, и татары отмечали его несколько дней. Существовали самые различные названия данного обряда: зынкиту, бускиту, бус-агу, бус-ташу, шир-ширкиту и так далее, да, как бы избавление от болезней, ледоход, уход льда и так далее, да, в переводе. Различные варианты его проведения вообще, в принципе, опубликованы в разных изданиях. Кидали кусочки льда, приписывались ему целебные свойства, провожали лед с берега, на который сажали чучело, символизируя как бы расставание с болезнями. Да? И также с ледоходом связывали также приметы о будущем урожае. Біз елғыр муж мол болар. Біз туктап қалса ашлық келер. Если лед быстро сходит, урожай будет богатым. Если наступление ледохода запаздывает, то голод наступит. Да? Вот полевые исследования, да, как бы мои частности и вообще в принципе показали вот попытку сохранения некоторых ритуалов не с целью магических действий, а с целью возрождения традиции встречи с близкими родственниками, с друзьями. В наши дни тоже в некоторых регионах компактных проживаниях, в местах компактного проживания татар, также на сегодняшний день есть тоже этнофоры, которые рассказывают, что люди собираются на берегу реки, на мосту, и в сопровождении гармониста исполняют такмаки, такмаклар, деревенские плясовые напевы. И вот, в частности, плясовые напевы, когда народ пляшет на мосту, да, и вот, соответственно, наблюдает за тем, как уходит лед, да, так бы, то есть вот отмечает таким образом день ледохода. И вот я бы сейчас хотела вам поставить один пример такой инструментальный плясового напева, чтобы мы с вами прослушали. Так, сейчас, если удастся, потому что почему-то нет демонстрации с экрана.
Слышно? Нет, не слышно. Слышно? Нет, нет, не слышно. Вы аудио, да, включили? Да. Нет, не слышно. У вас демонстрация экрана отключена. Мы тут уже все включили. Не слышно, Лиля, да? Нет, нет. Видимо, звук... У меня тоже так же было. Звук почему-то сюда не идет. Там надо в настройках звука нажать на кнопочку «Совместное использование». Сейчас мы посмотрим. Вот настройки звука, может быть. Может, это да, попробуем? Попробуйте еще раз, пожалуйста. Хорошо. Слышно? Нет, а громче никак или не зависит? Так, нет, у нас звука нет. Не слышно, да? Нет, нет, звука нет. Ну, надо посмотреть, Лиль, пока рассказываю. Хорошо, сейчас поищем. Да. Далее я бы хотела вот перейти к тому, что такой еще существовал обряд, да, который проводили перед Сабантуем, это каргабы, да, воронья или гречиная каша. И любопытно, что у татар существовали вообще разные значения данного ритуала. И по сведениям этнофоров вороньей кашей называли сваренные ведра, яйца, собранные для Сабантуя, а горчичную кашу, так же, как и аналогично татарам кряшеным, готовили в большом котле из собранных продуктов, сопровождая криками «кар-кар», приготовленную кашу разбрасывали вокруг, да, и в настоящее время из данного ритуала сохранился как бы вот только фрагмент приготовления каши с исполнением игровых песен. Вот я сейчас тоже хотела поставить пример, ну, не знаю, Лиля еще успела настроить или не настроила, вот, ну, да, пойду дальше, как бы мы вернемся, да, к этому. И все вот эти перечисленные весенние обряды, они предвосхищали, конечно же, главный праздник Сабантуй, да, который вплоть до конца XIX века проводили до Сева, да, в дальнейшем уже сложилась традиция отмечать его после Сева. И в последующем развитии Сабантуй уже, по сведениям многих этнофоров, отмечался уже дважды, да, как сойдет снег и после Сева. Хочу обратить ваше внимание на то, что в связи с этим праздником, особенностью музыкального фольклора, да, вот в частности, это единственный, наверное, регион, в котором сохранились эти напевы, связанные с праздником Сабантуй, это Сырян-Жерлара, да, они сохранились у пермских татар. Я, конечно, защищала по традиционной музыкальной культуре пермских татар свою кандидатскую диссертацию, и у меня, конечно, очень же подробно эта тема исследована. Я была 3 раза в Пермском крае в экспедиции и собрала огромнейший материал, и в моей книге там представлены редкие такие образцы из 115 образцов, вот. И как бы сейчас я бы хотела вот рассказать немножко вот о этих напевах Сырян-Жерлара, и в наибольшей степени они, конечно же, сохранились у славянских и ренских татар, которые проживают в Пермском крае. Да? Данные песни, они исполнялись только во время сбора подарков для победителей Сабантуя. Обряд Буляк-Жию
с исполнением сирен жырлары, сирен сулукилери проводился за день до праздника Сабантуй, и участники обряда сбора подарков ходили по дворам, исполняя песни, содержащие благодарность за подарки и пожелания благополучия. Главный акцент в поэтическом изложении этих песен приходится, конечно, на обобщенный образ дерева, агаш, ель, шерша, выступающие в виде символы силы человеческого духа. И образ деревянного бревна бурене в песенном тексте символизирует тяжелую судьбу человека, определенные препятствия на его жизненном пути. Ну, сейчас тоже хотела вам дать послушать, но у нас организаторы на связь не выходят, я как поняла. Я Лилю не вижу. Хочется отметить также, что вы, наверное, слышали о том, что в комплекс обрядов Сабантуй также входил праздник Жиен. И это очень часто используется у нас сейчас, возвращаемся мы как бы в современной интерпретации к этому обрядовому действию, да, Жиен. Жиен проводили тоже как бы после весенних полевых работ не в одной деревне, как бы, а аналогично вообще казанским татарам в рамках всей округи. Например, Барда Жиен, мы знаем, Сара Жиена, то есть слышали, да, об этом. И в некоторых районах тоже как бы вот в Пермском крае это очень актуально, проводили также жиляк Жиен, ягодный Жиен с исполнением деревенских игровых напевов. Дальше я хочу ваше внимание обратить на то, что, потому что как бы материал большой и хочется уложиться. Мы все знаем, что мы как бы и казанские татары, и татары вообще многих, да, регионов и областей у нас существуют активные контакты, да, с русским населением, и именно это послужило причиной проведения календарных праздников некоторых православных народов Поволжья, да, то есть Благовещение, как я уже говорила, Площение, Михайлов день Михайловка, Николин день Николика. И так в середине лета, 12 июля, всеми нами отмечается тоже, да, очень с большим размахом Петров день, Петров. В этот день ранним утром, конечно же, собирали травы, а вечером проводили различные игрища, да. Сейчас это обрядовое действие это отмечается и с большим размахом, да. И хочется отметить тоже вот, что существует несколько народных примет и поговорок, посвященных Петрову дню, да, связанных с окончанием лета, подготовкой к сенокосу, жатве. И какие же, да, мы можем вспомнить. Например, «Тышка кадяржей, тыштан сомкрыш», до обеда лето, после обеда осень. «Петра утя, жей утя», да, Петров день пройдет, значит, лето заканчивается. «Петраудан сомкышларда сайрамай», после Петрова дня птицы уже не поют. «Петраудан сандугаштан тиле юккашыга», үләннәрнең бер тәме дә калмый. После Петрова дня соловей теряет голос, а трава теряет вкус. Да? Вот такого плана у нас поговорки и народные приметы, они существуют и на сегодняшний день, и, конечно, передаются из уста в уст. Наши бабушки, моя бабушка мне рассказывала эти поговорки, и еще у меня это в памяти сохранилось. И хочется также отметить, что любопытно, что вот этот обряд по существу сопровождался напевами жанра эйлен-бейлен уянара, да, характерными для мусульман. Например, у меня тоже есть примеры, хотела привести. Попробуйте, пожалуйста, включить. Ага, сейчас. Идет, да, звук? У нас нету. Звук идет. Нету? Нет, все подключили, почему-то не реагирует. Все понятно. Очень жаль. Очень жаль. Нет возможности, может быть, отправить на почту и нам отсюда подключить как-то. Долго, да, наверное, будет? Нет, но обычно получалось. Я уже третий доклад читаю, как бы с демонстрацией экрана все получалось раньше.
вас изначально было написано, что демонстрация экрана не настроена. Посмотрите, пожалуйста, в этот момент. Подключено. Вот. Далее, да, я хочу обратить внимание то, что игровые напевы имеют следующее название, да, уен жырлары, түгәрәк уен көйләре, эйлән бейлән уен жырлары. Если түгәрәк уен көйләре как бы носили магический характер и бытовали в прошлом, когда водили эти хороводы вокруг священных деревьев, то эйлән бейлән уенлары получили активное развитие преимущественно послевоенный период в быту молодежи казанских татар и мишар. И фольклорные традиции, песни, конечно же, данного жанра трактуются как обрядовые. Вот особо значимым по погодным приметам, поверьям, считался тоже Ильин день, Иллекен, тоже который отмечали 20 июля, и нами также вот как бы в экспедициях были зафиксированы такие погодные приметы, различные поверья. Если гроза, осень будет хорошая, долгая, если дождь короткая, дождливая. Тоже хотела привести музыкальный пример, но... Еще раз попробуйте, пожалуйста. Сейчас. Так. Идет звук? Что-то звучит, но вдалеке. Да, тихо есть запись, но очень далеко. Ага, ну вот у нас потому что нету демонстрации экрана, и там есть галочка «Совместное использование звука». Да мы все подключили уже. Ну, Одновременно сделали демонстрацию экрана участников. так. Очень странно. Да, обычно все было нормально. Сейчас я тоже еще раз посмотрю настройки звука. Так, вот что-то должно. Это чье? Кто-то подключил демонстрацию экрана. Или это ваша? Ну да, я включаю сейчас. Ага. Может, сейчас пойдет. Нет, что-то не выходит, не знаю что. Сейчас при закрытии запускать зон. Нету, да? Сейчас демонстрация экрана еще раз. Вот. Угу. Сейчас еще раз попробую, вот, и уж тогда продолжим, потому что невозможно так. Слышно? Нет? Смотрите. А звук у вас прибавлен на максималке? Да, на максимальную. Да. Да, вот издалека звук есть, но не полностью его слышно. Ага, Может... все понятно.
Так, ладно, идем дальше. Значит, это был вот как раз-таки игровой напев, который исполняли во время хоровода, молодежью исполнялось, как правило, да, во время вот празднования вот этого обряда День Илекен, да. Дальше я перейду, конечно, к осеннему обряду. Также вот можно отнести обряд гостевания. Он есть не во всех регионах и областях компактного проживания татар. Это эртиле жиру, ходить артелью, да, который проводился после всех полевых работ. Здесь тоже, да, как в зависимости от ситуации и места исполнения данной песни бытуют с названием эртиль. Аулки, урамки и типовыми напевами жанров аулки, салмаки, узунки казахских татар. Также хочется отметить сезонные обряды, да, которые проводились осенью во время забоя гусей. Это козыме, да, козпумиш, козюлкупумиш, козымесы, да. И всем известное нам такое обрядовое действие, во время которого устраивали застолье, пели песни, танцевали, да, ну и такие как бы всем известные песни обычно, да, исполняются Субуйлап, Урахшакыз, да. Не, сейчас не знаю, самой только спеть, наверное, если только выйти из ситуации и сидеть вам петь самой, так как звук у нас не подключается, да. Ну, всем известные песни Субуйла, вы знаете, да? Да, вы эти песни все знаете, то есть это такие традиционные наши жемчужины национального музыкального искусства и нашего татарского музыкального фольклора. И, естественно, Урахшыкыз, не менее такая популярная, также такмаклар, да, под которые можно исполнять и плясовые, да, как бы, поэтому вот очень неудобно, конечно, получилось то, что звук не настроен, чтобы вам продемонстрировать. Но я плавно сейчас перехожу уже к обрядам семейного функционирования, да, которые тоже являются вот таким примером интересного, да, сочетания языческих и мусульманских традиций, что характерно отражается в культуре их бытования, да. Также на сегодняшний день отдельные этапы, да, проведения семейно-бытовых ритуальных действий позволяет провести нам некоторые аналогии и вот с языческой культурой, да, финно-угорских народов. В частности, мы можем обратить внимание, это в обрядах, связанных со строительством дома, да, когда вот дом строили, все, наверное, знают, проживая в сельских местностях, есть соответствующие обряды при строительстве дома, которые нужно исполнять, и население обычно относится к таким вещам очень суеверно. Если это не сделать, то и кажется, что дом будет настигать все время несчастье, какие-то проблемы, не будет покоя в доме, да. И, конечно же, до встречи, проводы гостей, да, у нас обряд связан с рождением ребенка, проводами рекрута, да, и, как правило, вообще мусульманский компонент в обрядовой системе отражается преимущественно в сохранении традиции проведения свадебного и похоронно-поминального комплекса, да. Вот что касается гостевого ритуала, да, он наиболее характерный для народов Поволжья, кроме казанских татар, вот как бы, да, испокон веков связаны с почитанием родственников и близких друзей, да. И особенностью проведения данного ритуала являлось присутствие как бы мастера, импровизатора, жерлар билюща, знаток гостевых напевов, вот, которого приводили с собой в гости. И во время обряда исполнялись песенные диалоги между гостями и хозяевами. Их тексты содержали определенную логику и не должны были повторяться. И в содержании песен как бы идеализировались, да, родственные отношения, высказывались хвалебные эпитеты в адрес хозяев и гостей, и гостевой ритуал развивался, ну, обычно как бы аналогичный ритуал татар-кряшам, по следующему сценарию вот встречи гостей, песенные диалоги, приветствия между хозяевами и гостями, благодарение гостей за застолье и наоборот, хозяев за привезенные гостинцев, и песенные диалоги во время расставания, да. И здесь, конечно, очень популярная песня казанских татар
как напев, да, на который ложится разный текст, созданный нашим многоуважаемым народом, да, это сандугач кугаршен, да, например, «Қалпағым бар шәлім юқ, шәл алырға хәлім юқ, сіз дусларым хақларына жырламыйша хәлім юқ, кугаршен гірлейдір баласын уяттырға», да, и так далее. Вы эту песню тоже все знаете. На этот мотив накладывается разный текст, который у нас здесь в качестве именно популярного напева, да, используется, и о том, о чем я говорила, текст привет, текст восхваления гостей и текст благодарения гостей за принесенные гостинцы, да. Во время застолья, конечно, исполнялись также и песни ностальгической, да, грусти такой, о прошедшей молодости, о утраченной любви и о прожитых годах, да. И здесь тоже, да, не менее такая известная песня обычно как бы исполняется, это «Уттедаки Тияшлегем», да, тоже вы знаете эту песню все, ну, мне приходится сегодня говорить и петь, потому что не могу вам включать музыку, соответственно, поэтому уж вы меня извините, если что, за качество исполнения моих песен, да, вот, ну, «Уттедаки Тияшлегем» все знаете, да, «Уттедаки Тияшлегем, o'tganimda tuymadim, ya o'tma deb, ya ketma deb, aytirganda qo'ymadim, ya o'tma deb, ya ketma deb, aytirganda qo'ymadim. Но это очень известная песня, да, как правило, исполняемая во всех регионах и областях компактного проживания татар. Свадебный обряд, конечно же, интересовал также, да, многих исследователей, этнографов, диалектологов, да, в нашей области, так как обряд сам очень интересный, да, и, как правило, свадебный обряд растягивался на продолжительный срок, да, и состоял из нескольких этапов. Это никах, зуртуй, худатуй, да, которые проводили в доме жениха. И, конечно же, распространенной формой считался брак по сватовству, киняшипиту, ярашипьеру, да, и так далее. И, конечно же, обычно молодой человек засылает сватов в дом невесты. Число сватов должно было быть четным или состоять только из ближайших родственников, да. О цели визита они говорили так: без киндексизга себеп белен, сестырмагыз кенек белен, и еще разные есть такие как бы словосочетания свата, которые он произносит. И в течение недели родственники и родители жениха, они приходили с различными подарками в дом. Потом, значит, был такой обряд и курсету юласа, да, и, конечно же, послевоенный период, уже данное название, как бы, обряда было уже, кабин, было уже заменено мусульманским термином никах, и в настоящее время чаще всего называют никах, да, а раньше это называли кабин укуту. Вот. И, конечно же, мы все знаем о том, что родители молодых определяли размер выкупа невесты, махр, обговаривали приданое невесты, да, бирна, и махр включал в себя множество предметов ювелирных украшений, там, одежда, постельное белье и так далее, да. Бирне готовили заранее, да, и оно включало, конечно же, одежду, занавеску, рубашку для свекров, платье для свекрови, вышитые полотенца и так далее, да. Вот, конечно же, религиозный обряд совершал мулла, да, я подробно не буду останавливаться на этом, я только хочу сказать, что в плане того, что уже вот очень много я езжу по регионам и областям, и во время наших полевых исследований и экспедиционных таких комплексных экспедиций, мы очень часто общаемся с этнофорами, и
уже исследуем то, что какие же обряды на сегодняшний день сохранились, да, и нас очень заинтересовал тот момент, что есть еще в Оренбургском, например, в Оренбургской области, в Старлибашевском районе, вот в Республике Башкортостан, Суюлы Курсету, да, это тоже был такой интересный обряд, когда со своими напевами Суюла, да, и я тоже вот хотела продемонстрировать вам этот напев, ну вот возможности сегодня получается, что нет. Также хочется обратить внимание, что вот в Пермском крае тоже, да, нами были записаны такой интересный обрядовый напев Шималдакжира, да, Шималдакки, когда девушка исполняет этот напев перед тем, как уходить из родительского дома, да, и тоже там есть такой, у пермских татар существовал такой интересный обряд Шаршауга Кырту, пропуск за занавес к невестке, да, как вы если переводить, то есть вход в комнату невестки, перед которой вешали занавеску Шаршау и охраняли это две родственницы. Жених со своими друзьями, Кео Егетлера, чтобы встретиться со своей невестой, должен был дать выкуп. После этого друзья жениха раскачивали его и бросали за занавеску, да, Шаршау Артунау, вот. И, конечно же, существовал тоже такой свой порядок подачи блюд, да, во время свадебного обряда. Аналогичная традиция также существовала и например, у чепецких татар, у кряшин, например, супы и мясные блюда подавались только после чаепития с пирогами, а сейчас уже как бы обряд существует, но он существует как бы вот как у казахских татар принято. Сначала гостям предлагают суп с лапшой, затем мясные блюда, а особо торжественным моментом считается подача гуся, да, как бы всем нам это известно. Дальше я хочу тоже остановиться на таком моменте, что в принципе, да, заметные изменения на сегодняшний день коснулись и песенного как бы сопровождения свадебного обряда. Многие песни, звучавшие в определенный момент свадебной драматургии, вот как я уже сказала, Шималдакжира, да, Суюла Курсету, да, они уже постепенно редуцируются и начисто, можно сказать, уже близки к тому, что исчезнут в ближайшее время, поэтому те регионы, в которых данные обряды еще сохранены, им нужно очень сильно как бы поработать над тем, чтобы эти обряды продолжали бытовать, передавать их из поколения в поколение, потому что они действительно соответствующие, у них там интересные принципы проведения есть, которые на сегодняшний день очень интересны с научной точки зрения для многих исследователей. В настоящее время как бы песни звучат уже только во время застолья, и репертуар, конечно же, во время свадьбы, во время вот этого свадебного обряда никах, да, ограничивается наиболее популярными образцами песни фольклор казахских татар. Ну, как я уже сказала, важнейшее событие в семейной жизни, да, считается рождение ребенка, и которое тоже сопровождается определенным комплексом обрядовых действий. И особо магическое значение, конечно, это придается купанию ребенка в бане, бяби мунчаса. По истечении 40 дней с момента рождения ребенка устраивается торжество, на которое приглашаются родственники, которые приходят с подарками. Раньше это торжество называлось бяби бакпасы, да, каша младенца, а современная уже интерпретация носит название бяби туя, бала туя, да. Также можно к обрядам семейного функционирования отнести проводы солдата на военную службу, да, рекорд, некорд, лекарь по злату и так далее, да, существуют разные названия этого обряда. И содержание песен провода солдата охватывает широкий круг тем, это тревожное ожидание службы, прощание с домом, описание дороги, по которой должен будет пройти солдат, воспоминания о родном крае. И своеобразие их содержания заключается в использовании текстов песен домашнего быта и тех предметов, которые окружают человека с рождения. И вот поскольку поощрялись, да, импровизации текста, как я уже говорила, в исполнении самого призывника, то в них господствовали образы сугубо личного характера, содержания обращений вопросов к родным. Ну, в частности, очень популярная песня, да, «Бездабик таулар барла», да, вот
во время провода солдата, да, и Ахжаным Сулар, да, и вот сейчас очень много, когда я езжу в экспедиции, мною зафиксировано очень много песня Хушаулам Салиха Сайдашева, но которая в народе настолько она бытует очень часто, традиционно, я бы сказала, и население, этнофоры ее трактуют как народную, не композиторскую песню, а как народную, да, Хушаулам. И когда говоришь, что это же песня Салиха Сайдашева, ёк, бубит халак жира, да, как бы в ответ они говорят, что нет, это народная песня. И вот эти моменты очень часто бывают в наших экспедициях, в разговоре с этнофорами, они прям убежденно с нами спорят, да, как бы настолько эта песня вот фольклоризовалась, ушла в народ, как так скажем, да, и настолько стала популярной чисто народным таким достоянием. Наиболее заметно влияние мусульманской религии, конечно же, проявилось в похоронно-поминальной, да, обрядности. Здесь я, конечно, тоже особо углубляться не буду. Некоторые элементы данного обряда фактически повторяют традиции казанских татар, да. Похороны принято было проводить чаще всего на следующий день после смерти человека, но обязательно до обеденного намаза или намаза на кадар в его родном доме, да. Аналогично казанским татарам выполнялся обряд маит, саклаутенный ночной караул возле покойника. Да. В настоящее время у татар Казани и за Казани этот ритуал сопровождается только чтением сур из Корана. Ну вот я хочу тоже, да, отметить тот факт, что как бы в Пермском крае, когда я была в экспедиции, очень много было записано мунаджатов во время, вот, как я уже говорила, Маид Саклаутиненде очень много исполняется менеджетлер, да, в эту ночь бабушками, и они носят такие названия: улем менеджеты, Кутерегис Башамна, вот такие названия, и очень популярный мунаджат салаватайту. Тоже я приготовила вам прослушать пример, но никак не удается. И хочется сказать, что вот этот мунаджат, он как бы есть в исполнении этого мунаджата определенная специфика, да, вот в частности в Бардымском районе мы Пермского края записали, как правило, родственники, провожая покойных в последний путь, они выстраиваются в два ряда около двери дома или ворот и исполняют данный религиозный напев 3 раза, да, это вот тоже как бы некое такое обрядовое такое действие, ритуал похоронно-поминального комплекса, да. И вот что хочется сказать, можно сделать определенные выводы, да, что некоторые обряды семейно-бытового характера, гостевой, да, свадебный, рождение ребенка, проводы рекрута, похоронно-поминального комплекса, да, у татар они не теряют своей актуальности, и даже в начале 21 века, в то время как проведение ритуалов аграрного календаря уже практически напрочь исчезают из быта, да, и из бытования, сохраняется лишь в памяти этнофоров старшего поколения, да. То есть у нас есть вот определенная проблема того, что есть материал теоретически, практически о том, какие у нас все-таки обряды бытовали, да, аграрного календаря, но сейчас на практике их нет, в современном бытовании их нет. Нам нужно усиленно как бы работать над этим, то есть в сценических постановках, именно как факт фольклоризма, да, перенять вот этот теоретический и практический материал и вынести это в массы, да, на сцену, показать эти действия со сцены. В частности, музыкальные образцы, они есть, они сохранены. Можно обращаться ко мне, тоже как бы есть материал, который можно показать со сцены, есть материал, с которым вы можете в дальнейшем работать и показать вот эти обрядовые действия, да, со всеми музыкальными примерами, образцами. К сожалению, за это короткое время я не могу, а вот показать вот этот весь музыкальный материал, тем более у нас сейчас сегодня со связью, да, вот такая как бы проблема вышла. Вот. Я думаю, что мой материал был вам в некоторой степени полезен. Спасибо вам большое за внимание. Я хочу пожелать вам всем удачи.
и, конечно же, дальнейших успехов в вашей работе. Вы занимаетесь именно тем таким интеллектуальным трудом и такой творческой деятельностью, которая так необходима сегодня. И, конечно же, держится больше на вашем энтузиазме. А искусство без энтузиазма, оно просто не проживет и не выживет. Всем это известно, да? Спасибо вам большое за внимание. И я думаю, что мы встретимся еще. Как я уже сказала, можете обращаться. Если нужна будет какая-то консультация, советы или музыкальный материал, я готова вам помочь. Эльмира Мунировна, большое спасибо вам за интересный доклад. Тут вот вам тоже написали комментарии. Спасибо. Все очень познавательно, очень интересная информация. Выражаю вам благодарность от всех участников. Тут в основном руководители фольклорных коллективов, татарских фольклорных коллективов. И вот сегодняшние тоже все лекции были настолько познавательными, нужными. И еще хочу извиниться за то, что произошли вот эти технические неполадки. Не знаю, почему не получилось воспроизвести, к сожалению, звук. Но, тем не менее, доклад был очень интересный, такой насыщенный, тем более основанный на экспедиционном материале. Поэтому я тоже хочу сказать вам большое спасибо. Может, у участников есть какие-то вопросы? У нас есть чат. Поэтому чат да, работали. У нас есть немножко время, да, вы можете написать вопросы, я чат вижу, читаю, и спасибо вам большое, да, за ваши лестные отзывы, спасибо. Напишите, если есть вопросы. Ну, видимо, вопросов нет. Его было написали. Спасибо еще раз. Эльмира Мунировна, Бигзур Ахмед. Будем ждать вас на следующих наших мероприятиях. Спасибо, что с нами сотрудничаете. Всего самого хорошего вам. Рахмет. Спасибо большое. До новых встреч, друзья. До новых встреч, Рахмет. Я хотела бы немножко продолжить, да, и напомнить программу завтрашнего дня. Дуслар, у нас, конечно, здесь не так много. Давайте я озвучу программу на завтра. И можно будет также в чате ознакомиться, мы вам все пришлем на завтра. Так, завтра у нас 9 декабря, программа, значит, у нас завтра 2 лекции, в час и в 3 часа. Сейчас у нас лекция «Татар фольклорының сәхнәдәге үсеше», Айдар Файзрахмановтан булачак лекция, һәм сәгать 15:00-да, сәгать 3-тә Дәүләт Исмәгилович Умеровтан була бию буенча остахана. Бу инде остахана һәм инде аның татар халык биюләренең этник яктан бүленеше турында лекциясе булачак. Һәм без сезгә иртәгә ссылкалар җибәрәбез, махсус түгәрәк уен онлайн форматында үтә торган фестивальгә төшерелгән безнең мастер-класслар булачак иртәгә бию буенча. Күбесе бию буенча, инде біз аларны сезгә WhatsApp группасына җибәрербез. Бүгенгә шулай. Особенно интересны гадания девушек. Написали вот тут еще. Ярый, барыгызга да бик зур рәхмәт. Бүгенге эшебезне тәмамлыйбыз. Бик кызыклы лекциялар булды. Барыгызга да рәхмәт. Сау булыгыз.